Hürmetli tamaşaçılar. Gittik, Kudayga tapşırıp başlayız. Terezege kimdir kilip yol kıtadı geç. Künillerde jıyılganlı eytesin kilgeç. Dalalarga шығып көкке кышкырсам әгәр, мин әйтергә теләгәнне аңлармы күкләр зәңгәр күктә ялгыз булып ұша білсәм ұшар идем болыт булып күңелем тулып Yağar idim bir irtede yangır bulup Zəngər gökte yalgız bulup Uça bilsem uçar idim bulut bulup Күңелем tulap Yağar idim bir irtede yangır bulup Әйтсәләр миңа син диеп кышкырма юкка Һаман юллар эзләмә дип ашыкма тукта Әллә дөрес ишеттемме, әллә соң ялгыш Күктән килде көткән җавап Юл синең язмыш Зәңгәр күктә ялгыз булып Uça bilsem uçar idim bulut bulып Күңелем tulap Yağar idim bir irtede yangır bulup Zəngər gökte yalgız bulup Uça bilsem uçar idim bulut bulып Күңелем tulap Yağar idim bir irtede yangır bulup Zəngər gökte yalgız bulup Uça bilsem uçar idim bulut bulып Күңелem tulap Yağar idim bir irtede yangır bulup Zəngər gökte Uça bilsem uçar idim bulut bulып Күңелem tulap Yağar idim bir irtede yangır bulup Yağar idim bir irtede yangır bulup Зор рахмет. Хайырлы кеш, исәнләрмесез. Хөрмәтле тамашачылар. Быел дөресен әйтергә кирәк, концерт программасын әзерләгәндә куркып кына башлаган идек. Кая барсак та халык зарлана. Бәрәңге юк, пишән юк, кәеф юк, акча юк, бер нәрсә калмаган халыкта. Без әйтәбез килмәсләр инде дигән идек. Менә хәзер санап утырабыз да, шушы матур филармониялар, концертлар залында гына да име. Һәр көнне концерт җәмәгать. Безгә кадәр әле күпме концерт булган, әле бездән соң күпме булачак.
Менә аларның булачагын белгән өстенә сез добровольно минем кычкырганны тыңларга дип килеп утырган халык бит. Причем үзегез билет алып бит әле ул акча кызган. Мен бик зур рәхмәт сезгә чын күңелдән. Монда узган елны яргаланып беткән җир рәсем ясаган идек фотография артында. Исегездәме берәрегезнең? Әйме күрдегезме, җәй көне нәрсә булды? Калдым. Хәзер быел Илфак мен әйтәм, әйдә яңгыр яуганны ясыйбыз. Су баса ди. Шуның өчен чәчкәле, күбәләкле, салават күперле матур бер рәсем ясап белдек. Аны ясагачтан гына Илфак әйтте, Җәвитем белән Зөлфия әкәйнең фотографиясын куйган булсак, WhatsApp булган булыр йомынырга дип. Мен әллә нәрсә килешеп бетмәде инде. Шул үземнең матурлык кына коткара, булай әллә нәрсә түгел. Ярар инде дидек инде. Шул. Ничек соң бәрәңгеләр, җәмәгать? Ничек? Юк. Пишән ничек? Пишән дә юк. Теге бер күрше әйтә ди, Худайның рәхмәте соңгы елларны гаиләгә бердә бәхет килгән юк, быел күршеләрнең бәрәңгесе уңмады, яс дип әйтә ди. Бу бит әле кемнекедер ишелеп чыгып, синдә булмаса тоже уңайсыз, әйме? Шулай. Менә хәзер шул көн калагына суккан, бәгерләргә үткән бер темага өр-яңа җырыбыз, бер абзый, пишән, Шаба дип атала. Киттек. Төшке җитә бугай, күктә моңлана торгай, соңгы көне булгандай кояш кыздыра. Сусауны басмый чәйдә, быелгы эссе җәйдә, артайылдымы әллә шул уйландыра. Бер абзый пишән чаба, ей тулы бала чага, интегәсең юкка нигә, бетерик малларны диләр, бар да бар бит акчага. Бер абзый пишән чаба, бер абзый пишән чаба. Көннең эссе чагында, авыр айды чалгыда, яңгырларга киткәнче җыеп аласы. Исәнлегең булганда, сыер буаз калганга, көннәр матур торганда пешән чабасы. Hey! Бер абзый пешән чаба, ей тулы бала чага, интегәсең юкка нигә, бетерик малларны диләр, бар да бар бит акчага. Бер абзый пешән чаба, бер абзый пешән чаба. Тормышлар мул кебектә, тулып ята кибетләр, бу дөньяны белмәссең хәзер үзгәрә. Йортта запас булганда, дөнья имин торганда, без өйрәнгән бит инде эшкә түзәргә. Hey! Бер абзый пешән чаба, ей тулы бала чага, интегәсең юкка нигә, бетерик малларны диләр, бар да бар бит акчага. Бер абзый пешән чаба, бер абзый пешән чаба. Әйдә тагына. Бер абзый пешән чаба, ей тулы бала чага, интегәсең юкка нигә, бетерик малларны диләр, бар да бар бит акчага. Бер абзый пешән чаба, бер абзый пешән чаба. Рәхмәт. Әле сөйлим әле. Концертлар башланыр алдыннан бер мәкалә укыдым, бер гәҗиткә, бер хатын язган, бик зурлаган. Ул дигән Илсия Бәдретдиновгызга әйтегез инде дигән, я җырласын гына, я сөйләсен генә, лучше җырламасын да, сөйләмәсен дә кирәге юк дигән. Яраталар. Ачу килде.
Адресын гына язмаган. Мен әйтәм җәмәгать. Менә татар эстрадасында 600 штук җырчы диләр бит. Беләсез инде. Беркемнең эшлисе килми малай. Бөтенесенә халык кирәк, бөтенесенең җырлыйсы кирәк, бөтенесенә акча кирәк. Әле аның иң кызыгы шунда, бөтенесе үзен Татарстандагы иң яхшы җырчы дип йөри бит инде чыннан әйме. Башкаларның акча эшләгәнне ачуы килеп. Менә хәзер әйтегез, шушы 600 җырчының кайсысы 3 сәгать буена музыка астына шигырь укый ала, Беркемнең кулыннан килмәгән эшне эшләп йөрим малай, һаман кадерне белгән кеше юк. Һаман сүгәләр, һаман ыршалар. Сен бүген җырлыйсыңмы? Әйдә җырлыйк. Или сөйлисеңме? Өр-яңа җырыбызның берсе бәхет дип атала. Дусларың ташласа, хисләрең тапталса, ышанган җиреңдә хыянәткә тарсаң, бер нәрсәсез калсаң, шатлыгың онтылса, син шунда бәхетле, балам дип дәшәргә ата-анан булса. Өшесәң яңгырда, кызудан интексәң, язмыш шулай кушып, еракларга китсәң, күңелдә яшь тулса, кемдер кыерсытса, син шунда бәхетле, сине хәтерләгән туган җирең булса. Тормышта арысаң, юлларда абынсаң, бер генә таяныр, кешеңдә калмаса, көчең бетеп әгәр кылычың да сынса, син шунда бәхетле, сине көтеп алган туган өең булса. Син килеп шакыган, ишекләр ябылса, дуслар эзләгәндә гел дошман табылса, бөтен дөнья әгәр сиңа каршы торса, син шунда бәхетле, тагында яшәргә теләп калган булса. Дусларың ташласа, хисләрең тапталса, ышанган җиреңдә хыянәткә тарсаң, бер нәрсәсез калсаң, шатлыгың онтылса, син шунда бәхетле, тагында яшәргә өмет калган булса. Син шунда бәхетле, тагында яшәргә теләк калган булса. Ужымыни? Кәйфі көтәрелсін. Эй, рахмәт сезгә. Ой, рахмәт сезгә. Бик зур рахмәт сезгә. Искиткеч. Ну все, җәмәгать, башланды. Аллага шөкер. Менә бит кәйф күтәрелергә теге. Ничек тә эт бәхете бер сөяк диләрме? Шундай бик матур булмады инде, конечно, шундайрак берәр әйтергә кирәк бит инде. Рәхмәт сезгә, чын күңелдән. Кара концертның башыннан ук әйтермен дигән мистән чыккан запискалар үз көчендә кала, хөрмәтле тамашачылар. Арткы якларын махсус ак иттереп калдырабыз бит инде, махсус. Беләсез ни өчен икәнен, димәк, ишегезне нәрсәтәрне язып китерегез инде, кызык булсын. Полный үзебезчә булсын әле менә, рәхәтләнеп утырыйк. Бәлки сез уйлыйсыздыр инде, бу теге күп йөргән бер җирдә шул барган җирен мактап йөридер инде бу дип, һич дөрес түгел. Мактыйсы килмәгән районны, мактыйсы килмәгән халыкны мактый торган гадәт юк. Менә кайбер вакытта килеп утыра халык әйме, тамашачылар. И утыралар, ни көлмиләр, ни кул чапмыйлар, ни чыгып китмиләр. Не эшләп
Бір түрлі анар кіремді мен айтам, жігітлер, что-то болмады, мен айтам, давай кайф көтерге керек, бұлай болмайды. Біздің мына Илдар Зарипов көп кіне зор жыршылар білән көп концертларда жүрген кіші, сың апады ақшасын төлегештен барыбір түгіл менен тек отырсындар шындады. Олай түгіл бет әлі өмірі көңіл деген нәрсе бар. Бәлки сіз ышанмассыз, ләкин узган елны концертта болған көп кіне тамашашыларының хәтта yüzләрендә танытырган гадәтем бар минем. Демәк, біз танышлар? Танышлар бит? Үзебезчә утырыйк әле бер, көңелле булсын. Хәзер такмак әйтүче Илсия Бәдретдинова диләр бит инде. Куйрык кебек арттан йөри, такмак әйтүче. Әйе шул. Башкорт такмакларын җырладык, Керәшеннекен җырладык, татарныкын хәтта 2 серия җырладык. Менә бүген урысныкын җырлыйбыз. Урыс халык көенә, әлбәттә инде Илфак Шигапов язган сүзләргә. Менә сезнең турыда, безнең турыда нормальный кешеләр турында җырлыйк. Давай теге ярамаган берсен җырлыйк. Анар тагын берсен. Анар тагы да. Әйдә ишесендә. Давай баштан берсен. Берсен. Реакция. Давай, әйдә. Тау башына гел утырттым, кемнәр үзәр чәчәген. Берәр кеше беләм икән бу илнең киләчәген. Ил башы алышында дип кемнәр генә сөйләми. Президент шайтан булса да безгә берни үзгәрмәй. Дөресме? Кояш чыкты Актаныштан, хәзер чыга Сабадан. Безнең авылдан да чыксын, ник безгә ярамаган. Эх, замана алга бара. Иртәсен хоккей уйныйбыз, кич китәбез футболга. Эшләп байып булмый, хәзер вәт уйнап байып була. Әллә 20 миллион еврога шунда футболист сатып алдылар, ужас. Йөргән хатыннар күп диеп тиле ирләр мактана. Акыллы хатын дәшмичә ике ир белән тора. Кая күргән бар? Анаңны ди көннәр буе җаным дия төннәрдә. Зрә матур яшибез без сугышмаган көннәрдә. Була инде. Колхоз базарында йөрдем, алыр нәрсә калмады. Быел җәй шишенеп бәттек, салыр нәрсә калмады. Ну кызуда булды даймы? Берәме бәгерләргә үтте биллаһи. 20 чиләк утырттым, казып алдым 10 чиләк. Бакчага бәрәңге түгел, банан чәчәргә кирәк. Может, үсәдер? Үсәме икән? Үсә. Бәрәңгене кырташы, ярмәннәр карбыз ташый. Үзбәкләр ирек саталар, татарлар башын кашый. Әнә килә автомобиль төягәннәр тал тирәк. Хатын белән торган иргә һәйкәл куярга кирәк. Бусыр вообще җырлыйсы килми. Намысы Дөрес, дрес. юк. Дрес ди. Юк. Өйләнәм дип салды берәү үй янына келәтләр. Яхшы хатын таба алмый бөтен җирдә. Ой. Ка дип карый. Дай тагын бер. Дай. Ринация Әлфияне, Әлфиясе Шамилне. Шамиле күптән ярата Илгиз белән Камилне. Алмагачның ботагында 2 сары сандугач. Көн сайын яратышалар, кредитлары булмагач. Ана Зариповның чәче агарып бетте.
Bir yıl içinde bukvallı. Әнәкиле автомобиль тиягәннәр бутыйлар. Яз көне юл салалар да җәй көне ремонтлыйлар. Bu Казан белән прямо аптыраган быелаймы? Бездә матур тормыш тиеп яздылар гәҗитләргә. Алар язган матур тормыш кайчан килә безгә дә? Әнәкиле автомобиль әллә ак, әллә кара. Таракан да үлеп бетте, бу дөнья кая бара? Илсия Бадретдинова. Ай, рәхмәт сезгә. Булай даже. Исәнмесез? Алло. Әйе. Шул сөйләшкәнчә булды бит инде, әйеме? 27 ноябрь кичке 6-га. Яхшы килеп җитәбез, ярым. Сау булыгыз. Исәнмесез? Гафу итегез, хәзер яме. Алло. Әйе, дөрес шалтыраттыгыз. Пәрәмәш лимитед фирмасы. Сездә нәрсә? Туй! Саңа нинди тиле өйләнә инде бу вакытта? Юк, кризис бит, корылык. Икмәк юк, бәрәңге юк, акча юк. 7 айлык корсагы бармы ни? Алайда вакыт, точно вакыт. Алучы булганда биреп калырга кирәк. Әлбәттә үткәрәбез, нәрсәләр кирәк буласың? Әйе бар. Ашнурсыз микрофон, анысы да була. Тани живота. Так. Саңа киленгенә бейсе. Шаярам инде, шаярам, әлбәттә була. Хәзер куймый торыгыз әле, яме минем монда икенче шалтырату бар. Хәзер сөйләшеп бетерәбез, куймагыз. Алло. Әйе, дөрес шалтыраттыгыз. Була, конечно, була. Стриптиз белән дә проблемалар юк. Әйе, шул ук биюче кыз күрсәтә. Ну, бердә булмаса, үзем күрсәтәм инде. Хатынга беренче тапкыр мунчада күрсәткән иде. Аңын югалтып җыгыла язды. 3 ай мунча кермәдек, күнеккәнчегә кадәр. Әйе, уйлагыз, ярым. Шалтыратырсыз, сау булыңыз. Алло. Әйе, шул тани живота, шнурсыз микрофон, тагын нәрсәләр кирәк әле? Җырчылар? Әйе, любойы бар. Төрлесе. Бәяләре төрле. Кем кирәк соң? Әстәгъфирулла. Әлфинә? Юк. Дәшеп була да ул. Ну бит ул хәтле шинауга сезнең оныгыгызның вакытсыз тууы ихтимал. Юк, минем аны күргән юк. Ишеткән бар ахрысы, теге ни дип җырлый, әйме? Жылы җилләр исә синең яктан, мин тыңлармын киткәне тавышыны. Юатырлар синнән килгән сүзләр, күңелдәге моңлы сагышыны. Шулаймы? Яратсың миңа димәгәе, хыт бөтен гаиләгез белән бәгәйләп бетегез шунда. Булы. Әйе, уеннар да бар, достлар да бар, шарлар да бар. Кирәк булса, сугышта оештырабыз, акчагызны гына түләгез. Ярый, уйлагыз, ярый, сау булыңыз. Исәнмесез? Менә. Эй, Аллам. Алло. Да, фирма пәрәмәш лимитед.
колхозығызның юбилейі құрметінен зур концерт керек міне сізге. Ішлейбіз енді өткеребіз әлбетте. Сіз мен айтыңыз, жыршылардан кімдер керек, мен мұнда белгілеймін, яме бәйелерін. Әйі бәйелері түрлі. Кім керек? Салауат. Ну, колхозығызны сатсағы, шуның ақшасына келерге де мұжы. Әйі, қойлаңыз, ем. Сау. İçen misiniz? Вот іштегі малая, жайын таптым биттәки. Қазанға мұңлы татар конкурсына барғаш, артистларының нешік яшағанын көрдім де, ұзақ ойламайшы, туйлар, юбилейлар, бәйрәмләр өткер атырған фирма ашып жібердім. Мұнысы шунды бит аның қазір. Ол тігі ілігірек енді бәйрәмләрді. Үстәлінің бұл башында Харис абай сені салып тұрасың, бұл башында Зүфәр абай сені старший деп, әйтәләр еді де, ішәләр еді де, йығылалар еді. Қазір олай түгел. Қазір профессионал артистлар да шығыр, Қозаннан. Біздің халықта қызық бет олай емі. Міне обязательно әр бәйрәмні көршісінікінен уздырыбырақ ішлерге тырыша. Қазір аңлатам мен сізге. Міне әйтік, бір көрші өзінің малайының туйына ұршық қадәргіне Гүлнара Теміржанованы дәшіп, «Хаманда шылық бит, йылдызылар яңғыр, иде бураны болса болсын, тышта бураны болмасын» деп жырлата екен. Екінші көршісі обязательно өзінің малайының туйына Бәшира Насырованы дәшіп, деп обязательно Бәшираны шақырып жырлады. Ол Бәшире мен туғанда ол ғұмыр ұза деп жырлайды енді. Қазір меңа 40 жейді, ауыл хаман солай деп жырлап берейін. Имена көз алдына кетіргісіз, ұршық қадар Гүлнара Теміржанованы и Бәшираны. Ну, яра, тағын бір пример кетіріп кетем енді. Әйтік, міне бір көрші өзінің юбилейына шақырды дей. Міне мұның қадәргіне бірде 23 мекен, бірде 24 ме қатырлап бітірмем. Илнар Сәйфиевны дәшіп, «Бізді дә бешік, әлләнешік» деп жырлата екен. Неге бешік тұрында жырлаған аңлашылайын даны. Екінші көршісі обязательно мұңарға күнләштіріп, міне мұның қадар бұйға да арқылыға да. Фән Вәли Ахметовны дәшіп, «Ватырланыдым атының беліне, киттім Герман жеріне» деп обязательно Фән абайды шақырып жырлады. Әміне жәмәғат, сіз көз алдына кетір аласыз ма? Фән абыйны атқа атланған келір. Ондай ат болмай жәмәға. Әміне қазір көз алдына кетіріп қарағыз. Фән абыйны шол атқа атланып Германияға барғаны. Немізға шунда ятып өлелер сразу, биллахи. Ғафу етіңіз. Алло. Как не поместились? Сон башқа вақытта сыялар еді бит әлі. Ну білмеймін де алар моторлар, талантлар қайтарып жіберіп болмай бит. Қазір бір нәрсе ойлаймыз, еме?
Нештәргә саңа? Былай иттерәбез. Берәм-берәм кірсінлер, яме? Сначала одна заходит, потом второй зайдет, потом третий зайдет, да, и пойдет. Ақшасын беріп жібәрігіді, расчетны өзім ясайым. Яқшы, рахмет, сау боласың. Зүләйлә қызларын жіберген едім. Сыймағаннар. Өшпей жамаға, түрлі қаллар болғалайын өш болғаш. Неше, Аллаға шүкір. Ақша төлегенде любой тешікке кіртеміз. Ол тігі бәйремлерде, туйларда жүргенде баштарақ өзіме де нық интегірге тұрып келді кәнешті. Баштайын шол. Гармон сүреп, караоке ғажырлап, магнитофон көтеріп берген шақларда көп болды. Бір-екі жерде тұтып қайнадылар да өзімне. Шуннан соң тағын бір тапқыр Қазанға барып, бірнеше концерт қарап, артистлар біле таныштым да, мұнысында жайладым. Аның артистлар да бігірек халық енді. Міне, ақша төлесең әйме, бозда да жырларға қаты қойлар білләғи. Әлі міне, қазір. Міне мұнда полный список түзідім, бәйелері, хылықлары, телефонлары білен бірге. Көңінің қайсысын тілеш, онысын шақырға бұла. Керек екен бар аның ұзыны да, бар қысқасы да, бар семізі, ябығы. Аннан бұл абитаның тіге барлап жырлаушысы емі. Ялғыз жырлаушысы, бейіп жырлаушысы, почти шара жырлаушысы и үстәмә төлеулерге башқа қызметтер көрсетушісі. Алло! Астагфируллах. Алло! Да? А что ругаетесь-то, а? Как что? Хорошо отработали наши артисты за ваши 3 копейки. Твой штин акшанга. Не кричайте на меня, пожалуйста, а? Нет, знаете, что я вам скажу? В этом целесообразном мире каждый человек должен отстаивать свои тактические мышления. И только тогда, возможно, у него появится вышепроцентная самооценка в критических ситуациях окружающей среды. Anladın mı? Dumalandım ağzım. Сам заткнись. Өтірелер қой бір бағыт. Мына шындай жалыбыларда болғалы жамағат. Өшпейт нешләтесің. Қаралы бүтін кайыфны бітірді бұл, нәрсе сөйлеймсің әлі. Шол тігі артистлар біле танышып жүргенде, баштарақ өзімнің де шақ қатқан шақларым көп болды малақай. Қазір бит татар сәхнәсінде кімнергіне жоқ. Міне кімні әйтік, бір егіт бар беті, қара, есімін де қатырлаймын. Қазір көрсетем, бәлки аңларсыз. Не деп жырлай ол тегі? Зәңгер көкте емейін болып ақ бұлытлар ағып өтәләр. Әкішірәр шексіз көкке қарап, бары яқшы хабар күтәләр. Кімсің әлі? Міне! Мен аны көргеннен соң жамағат. Кішінің шыннан да маймылдан барлыққа келгеніне ышанды. Аны бет сәхнәдә қуып тұтып болмай, үрлі-қырлы секіре. Әлі жолық вақытта жырлайды. Міне аны дәшкәлелер туйларға. Ана тігінені дәшәлер. Бар бет бір ұзын, сары шәшлі гитар тұтып жырлай. Не деп? Әзділфия, Гүлшатай, ник шайыртасаң сен, ник сен чок-чок-чок, казачок деп. Кімсің әлі? Исқаққа! Мен аны башта опа кіші деп ойлаған. Ауыл жегет болып шықты, наполовину. Аны да дәшкәлелер. Аннан яратып дәшәлер тігінені. Кімсің әлі? Әне, салауат, менді қаным, бар бейт әлі, әйме? Әйедеге!
Әйе, мына шуны. Тоже бір жыры білән енді, қадыр, қора. Үсір бірақ қауышқа жай, үсіл ашық өйкішті. Ауағдаларыны біріштік біз, Аял қызлар яуға кешті. Жәмәғат, Татарстанда бүтән алай еттіріп жырлаушы жоқ. Шуңаны да әшкәлелер. Аннан бітәлі семья мирішілер де бар. Эй, алар өзі бір кәмитаным. Тәге, телевизордан қарағанда, яйсе гәжеттен оқығанда матұрғыналар енді өзлер, әйме? Жырлаулар да тәге, мен сенігіне яратам, мен сенігіне сүйем деп. Білесіздір бет, бар бет деген нендейсің әлі. Мен сені, yok мен сені, yok мен сені, нығырақ яратамын. Мен сені, yok мен сені, yok мен сені, yok мен сені, нығырақ сүйемін деп. Шундайрақ мағынада жырлайлар бет енді. Яттеге, қар болсам қаралмам, бұз болсам бұзылмам, мен сенсіз қартаймам, я вестиға не могу деп. Шол ерлі қатынлы дуэтлар, аларын бет бүтінісінің мағынасы шундай. Міне шулар бәйремлерде қызық қына халлар көрсеткен елер. Бір-бірсіне күнләшіп, дүбірдетіп суғышалар. Ғадатта қатынлар жеңе. Ақша бөлеші алмайшы, біздің ауыл даяркылары да білмеген сөзлер әйтіп, талашалар. Шуңа күрә андайларны бик дәшмәс кәрәк тырыша. Аннан, теге, ниләрне дәшәләр яратып, қаралы, исемләр дә бик жеңілгіне. Ирке, ландыш, шәшке, тамшы, інжі, Зәғафүрә, Зүбәржә, қышытқан яфрағы, оғаш бұтағы, мына шуның ішілерінен оңлағансың. Алло, нәрсе? 2 кило сал. Жоқ енді, бір гіне қалақ сал. Сыңанаңны қарап, бір гіне қалақ тұс сал дейм ашқа. Шекер салмайлар. Әйе, бәрәңгіне әршіп сал. Қатя, тұқта. Бұйыл бәрәңгі бұлайда болмады. Қабығы біле бірге сал, қабығын өзім ашады. Әйе, пышақ шында үстәлдеді. Ярар, сөндіріп қой, сөндір. Қазір қайтқаш өзім пішіріп бітіремін. Давай, пока. Яратам енді, яратам. Пока. Қатын шалтырата. Әйе, не, үйлендім бітмей. Тоже артисінде. Мына шол теге біле бұтақларының бірсі. Қазір бұрақ жіберді бет. Қазір бәбәй тапты, олда жата. Бала, меннендірме, башқа бір әрбайза кәшіктендірме, білген жоқ. Әйтен бет, мұншада кірген жоқ, тапты енді, жарай отсын шында. Аралы, тігілеріне әйте башладым да, әйте бітірмедім бет. Тоже бірік жырлар біледі әшелер енді, не? Байсың, бай мене көрмейсің, ай, житті үйрейсің, көпмігер життер байлық, бұла қойшақ бір айлық. Кім бірінші адым яқтар, кім дәшәр екен алыдан, сөз басларға ерік бермей, ғырурлық деген шайтан. Кім бірінші адым ясар, кім дәшәр екен алыдан. Хисләні бірәк кеттім ақырысы. Мына шуның ішілерін оңлағансызды. Ну, теге бүтінләй важный мероприятие болғанда,
начальниклар отырғанда өзім жырларға тырышам. Әлі міне бір үрияңа жыр жазған едім. Рұқсат етсеңіз сізге де жырлап көрсетем. Жырлай ма? Қазір гармоннығын алып шығайын де, ярай ма? Қазір. Міне жамағат, бәлки қойбірлеріңіз қатырлыдыр, озған еліні мен С харфіне бағышлап бір жыр жазған едім. Бүтін сөзі С харфіне гіне башлана тұрған. Шулай алфавит бойынша кеттім де, бұл еліні К харфіне бағышлап яздым. Итак, К харфіне бағышланған жыр. Башқара Ямалиев Илдар. Sözlerin yazdı Ямалиев Илдар. Kıyı İldar Ямалиев. Bayanda İldar Ямалиев. Qarашыларың құяш кебек көп кешелер көрділер, көзлеріңе қарағаннан көтерілі көңіллер. Ей қалыма қашылары, сайры сандық ашылары, сайры, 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 сайры сағындыра башлады. Киргизстан көп кешенің қаралды көскейлері, колхоздағы құшқұртның да қалмады көкейлері. Ей қалыма қашылары, сайры сандық ашылары, сайры, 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 сайры сағындыра башлады. Кибіттегі кәримені кіттәкілікке кірткенлер. Жоқ, мұнысы начальниклар янда жырлай тұрғаны болды бана. Жоғы жырақ кетті. Қаралы бір нормальный куплеті бар ебетаным. Ешек сам. Күскені қызылар колхозда қорқыныш кино қарай, күндіз кіндікілерін қаплай кешкі. Бұлай десем матур болмас. Кеш артында қапламай. Ей қалыма қашылары, сайры сандық ашылары, сайры, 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 сайры сағындыра башлады. Сайры, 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 сайры сағындыра башлады. Ватшылар! Илдар Ямалиев. Алар айтмасаң да білелер алар мені. Жарар жамағат, мен үйге қайтым әлі, аты түген нәрсе үйіні жандыра қады. Әсіз күшлі алқышлар білән біздің фирманың жыршысы Ризат Рамазановты қаршы алыңыз. Илдар Ямалиев. Илдар Ямалиев. Хоп, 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 хоп. Хе-хей! Егет шақларым бар еді, кең орамнар тар еді. Егет шақларым бар еді, кең орамнар тар еді. Әшмұха ширік шәй, бегірәкі матур жинге шәй. Кәкірі қалсақ матур аппақ балқыттау дүнияны. Кәкірі қалсақ матур аппақ балқыттау дүнияны.
uramlar tar bulsa da Oğlak yolum var idi King uramlar tar bulsa da Oğlak yolum var idi Əşmuxa şirik şey Bigrek matur jinge şey Kekri qalsaq matur Appap balqıtav dünyanı Kekri qalsaq matur Appap balqıtav dünyanı Bileyim mi? Şaklarım var idi, yüreğimde zar idi Parsız şaklarım var idi, yüreğimde zar idi Əşmuxa şirik şey, bigrek matur jinge şey Kekri qalsaq matur, appap balqıtav dünyanı Kekri qalsaq matur, appap balqıtav dünyanı Əşmuxa, sin qayda Нәрсә күрдем? Yüreğimde zor bulsa da Siygen yarım var idi Yüreğimde zor bulsa da Siygen yarım var idi Əşmuxa şirik şey Bigrek matur jinge şey Kekri qalsaq matur Appap balqıtav dünyanı Kekri qalsaq matur Appap balqıtav dünyanı Hop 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 Haydagiz birgalab Kekri qalsaq matur Appap balqıtav dünyanı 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 Ризат Рамазанов, Саба жігіті. Ризат Рамазанов. Мына жамағат бүгін 52-ші концертны эшлибез. Сентябрь азагынан тотынган ек. 52 көн рәттән әйтәм. Әшмуха, кызлар исеме түгел, 50 грамм дигән сүз. Изләмә аны сәхнәдән залдан. Шупы-шупы заманы балалары. Aşıklarının bilde bitulanın bir yeme deyler şun ikkene Kızlar bizge aşık bulsa benim bir canım deyler şun ikkene Zengeri kukne vayka buza uğral tav bereketlerine Para taşlı para tuzlu bir yanın yigitleri Zengeri kukne vayka buza uğral tav bereketlerine Para taşlı para tuzlu bir yanın yigitleri Yan buya kuya urman ağaç sayın sandın başlı üzdürre Bir jırlamay künele bulamay künel tula jır bulgaşlı tüzgünle Zengeri kükne vay kabuza uğral tav bereketlerine Para başlı para tuzlu bir yanın yigitler Zengeri kükne vay kabuza uğral tav bereketlerine Para başlı para tuzlu bir yanın yigitler Нешик бийләр әле, Ризат? Başqaça Aşıklarının bilde bitulanın bir yeme deyler şulan ikkene Kızlar bizge aşık bulsa benim bir canım deyler şulan ikkene Zengeri kukne vay kabuza uğral tav bereketlerine Para taşlı para tuzlu bir yanın yigitler Zengeri kukne vay kabuza uğral tav bereketlerine Para taşlı para tuzlu bir yanın yigitler Büyüp gitəsi kiləm olay, işlər əməl qalmadı.
yan buya kuya urman ağaç sayın sanduğaç özdürre bir jırlamay köngel bulmay köngel tula jır bulgaçlı tüzgene zengere kükne vay kabuza ural tau bereketlerine para başlı para tüzde bir yanın yigitler zengere kükne vay kabuza ural tau bereketlerine para başlı para tüzde bir yanın yigitler zengere kükne vay kabuza ural tau bereketlerine para başlı para tüzde bir yanın yigitler rahmet Zur rahmet Oo Rahmet ya hazır Basın boshqacha olirga kerak. 3 topqir rahmat aytib. Rahmat yozir endi sizga. Zo'r rahmat. Mana aybat opa. Yaxshi. Men mana bu ustalni yuqqagina qo'ygan deb bilasizmi? Men bet umidlanib endi bilib. Yaxshi. Maxsus. Mana qaray, bo'g'irlanib qarab turalar. Durtisida. Yıl sayın siz alaytigi zapiskalarni ko'p yozmag'iz. Bizning ko'p tugul vaqt konsert ozag'ina xatlik o'qib o'tirilib bo'lsin. Yıl sayın bir retro jir o'rnashtirishga tirishamiz programmaga. O'zgan yilni da bari bu yilda 10 jirni saylab olgandan so'ng qaysisini to'xtarga bilmay o'tirganda esga tushdi. Menim ani marhum ayta turgan edi. Zəngər külməgin kiyib, qıyma yanına basıb, köklərgə qarab Yasmina üzgələnə jırlağında Tataristanda birər qoşulub yılamağan xатын qaldım ekan deb. Söz əlbəttə İslamiya xanım Mahmudova xamanın qır qazları артыннан деген жер турында бара. Анардан соң бик күп кенә җырчылар аны башкарып карадылар, ләкин тамашачы күңелендә нәкъ менә Исламия апа башкаруында кирип калды. Анардан да арттырып җырлап булмаячак әлбәттә. Ләкин нигәдер менә бүген шушы залда сезнең каршыда шул җырны җырлап карыйсы килә. Минем өчен җиңел җыр түгел, кушылып җырласагыз күңелрәк булыр. Кыр казлары артыннан.
қазылары артынан тегі жалайым қарап балам тегі жалайым қарап балам кір қазылары артынан кір қазылары артынан кір қазылары Зор рахмет. Рахмет. Юху! Ай, рахмет. У-ху! Так, жамағат, басын еркінне бірәк. Тихо. Ну, давай. Бұлар бүтін ісі меңім. Менде әйбәт кішілерсің, ә? Бұл қаян келген әйбәт кішілерсің бұл. Бек зор рахмет. Жамағат, мен рұқсат етсәгіз әйтіп кетем әлі. Ирали, көрін әлі бірнегіне тамашашыларға. Йоқ, көй шунда дейдім. Қызлар көйгіз әлі шунда. Шират білән. Ирали, әйде баштан көрсәтем әлі сені тамашашыларға. Жамағат, міне Ирали дус. Мен шынлап әйтем, Өзбекстаннан мақсус менің концертқа деп қойтқан кішілер. Меңа қалса алқышларға лайықлы кішілердір. Екіншілер, Ирали, енді қазір неше ел бойына біздің бүтін дискларны барлап, біздің ижатыны көзетіп, қойтқан сайын меңа көштен әшілер ташып, дегеннен жіберіп, ята тұрған шәпкіне кіші. Вообще, мен Илфакқа айтам, мен айтам, ашуны кетірсен кеттім бардым Өзбекстанға, Иралиім бар менің. Екінші хатын болып. Менің опыт бар қазір. Мына шошынды Ирали. Ирали бір вақытта да бұш қолы білән келмей. Ну, давай, бер. Берген де меңа түгіл. Мына бет. Рахмет айтырға керек. Саба жігіті. Бек зор рахмет. Нариманға. Ай, ақша. Көйгіз әлі шында. Басы Илфакқа. Алар, неше өсің аларында? Міне көрдігіз. Міне шошынды Ирали. Бірей, анарға главный бір... Бысы... Энциклопедия Ташкент деген жамағат. Көрдігіз? Ай, Ирали. Басы меңа. Басы, наверное, меңа. Бүтенге біркіні бар. Кеттім бардым Ташкентқа. Матур бұл? Матур жәмәгәт. Ей, жаным. Міне шошынды Иралиім бар менім. Қарағыз әлі, мен сіз шешкен арада өзімнің де көштен әшіні көрсәтейм әлі. Әзгіна отырып тұрғызын, жәмәгәт. Мәне!
Басы фотографиясы гына миңамы? Или? Ям... Ирали. Әлі яратамда инде шунда. Ирали, бик зур рәхмәт. Төшерәсезме? Төшерегез зинһар. Ирали, хәзер карале, бүләккә каршы бүләк. Мин белдем синең буш килмәячәгеңне. Минем үз гомеремдә бер качанда алай тиге айлар буена әйбер ясап утырып кешегә бүләк иткәнем булмады. Шунда бер акуян Вьетнам базарыннан алып, шуның эше дип бир. Менә белмим нәрсә диерсез. Мин моны үз кулларым белән чиктем 2 ай буена. Минем тегү машинам юк, шуның өчен полностью гел кул белән эшләгән әйбер Ирали чын күңелдән, бусы миннән сезгә, яме? Күтәрә алмыйм юк. Менә монда куйык әле күренеп торсын. Менә шу Ирали, ул инде жогалып калды гел. Ирали, менә бусы тагын. Бусы тоже сиңа. Ирали, бик зур рәхмәт, чын күңелдән. Әле тагын бер нәрсә бар менә. Тагын менә. Кызлар, бик зур рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Ташкент кунаклар. Мин моны салмыйм. Салмыйм шу. Жүрәкләре янсын, алгарак барып киләм. Кызлар, бирегез әле, пожалуйста. Зор рәхмәт. Синең күлмәк кигәнең бармы дигән? Берне киеп чыгамыймы? Эй, кимәм дигәнем, кием әле шуны. Риски? Бер күлмәк киеп чыгам, мин чынлап әйтәм. Но аннарысын теге гәҗитләргә язырга түгел, шушыда булдымы күлмәк дип. Илсияр Бәдретдинова, сездән үтенеп сорыйм, бүгенге концертта 17-дә һәм авыл кызлары килә Казанга укырга дигән җырны җырлауыгызны исемен белмим шул дигән. Рәхмәт. Исереп кайткан ир турында гаишникларга да җырладың, исерек ирләр кайда йөргәне турында җыр кирәк бит инде дигән. Безгә дә җыр языгыз инде. Илфак абыйга материал кирәк булса, бездән бесплатный экскурсия дигән. Сезне бик яратабыз. Айныткыч хезмәткәрләре дигән. Менә минем концертка шу. Мин шушы урында өстәп әйтим әле. Кадерле тамашачылар, Ходай язган булса, февраль айларында махсус зур концерт әзерләргә җыенабыз. Шушы ук залда, филармониялар концертлар залында. Менә монда бит бөтенесе юбилей үткәрә. Берсенә 50 тулган, берсенә 70 тулган, вешмала. Бөтенесендә юбилей. Миндә, между прочим, быел тоже юбилей, 30 тула. Шул хөрмәттән, бәлки узган елгы программаларда булган иң кәттә җырларны гына сайлап, бер программа әзерләргә исәп. Илсия сеңлем, безгә бик файдасы тигән торып басны мончалы дигән. Килде китте сорауларга үпкәләмисең бит инде 71 яшьлек Галәүетдин абзыең дигән. Галәүетдин абзый, бас әле. Балкондадыр әле ул меңгәдә. Сез менә килегез әле монда берне. Матур бер хатын төшкән плакат булса да бирим әле. Менә, юк, менә шушыннан гына бирәм. Яхшы Галәүетдин абзый. Истәлегем булсын, җәмегез. Бер тишек каплап куйырга. Әйдә җырлый инде хәзер. Сезгә күз алдыгызга китерегез. Менә моннан бер 20 еллар эчеп, 20 еллар элек эчә башлап, бүгенге көннәрдә ялгыш айнып киткән Габделбәр турында җырлыйбыз хәзер. Ай, калганы җырда аңлашыла инде, киттек. Әйдә. Гелаңсыз эчеп яткач, 20 елдан арткач, айныды бит Габделбәрдә 7 укол кадаткач, ул бераз басып торды. Бер турды, бер утырды,
Аннары бұл ят дүнияға қызықсынып қарады. Мұғжизалар көп екен, советлар иле біткен. Күні түні ішілесең де ақша хаман юг екен. Балалар үсіп біткен, қатын кияуге кеткен. 20 ел ішкенге де қатыннар түзмейкен. Үзгерген заманалар, заводлар тоқтағаннар. Балалар бақшаларынан кибітлер ясағаннар. Ақшаң болса бар да бар, әлләнилер саталар. Шәһәрдәге бір кибетте ирләргә барзап шәстілар. Яңалақлар гел шутсыз, телефоннар шыбықсыз. 105 йортлы авылда машиналар 130. Шибәр хәзер хатыннар, қызықтыра тұрғаннар. Қайсы тиле кірткен мода, аяқларын кырганнар. Бөтінлей шәрә қызлар, матурлар, имансызлар. Ни қызганыш ішіп өткен қызлар сүйерлік язлар. Бөтін нәрсе өзгерген, ашау хәзір шетелден. Бізге бізнің бәрәңгіні әрмәннәр сата екен. Бәяләр көкке мінген, ақшалар бүгін бүтен. Бабайларға түбәтәйні Қытайлар тіге екен. Ширатларда юг екен, Горбачев ялға кеткен. Интернет деген зәхмәтті ауылға келіп жеткен. Телевизор ұятсыз, қарарлық түгел ялғыз. Қатын білен қарарға да вақыт оңайсыз. Тұрғанда еллар санап, еске түшірді қабат. Бүтін жерден ишләп хаман, Фәткеттинев салават. Ғабділбәр аптырады, як-ягына қарады. 20 ел вақытыны да қабат-қабат санады. Ол біраз басып тұрды, бір тұрды, бір ұтырды. Аннары бір сүгінді де тағын әшә башылады. Аннары бір сүгінді де тағын әшә башылады. Аннары бір сүгінді де тағын әшә башылады. Рәхмәт! Гүбәдия. Сен шап кет. Қоя кеттік, қоя. Құрал малай. Сен шап қама менға еріп үйрейсің ол? Қараңыз әлі, сіз көпті тұрасыз. Ха, тұрам мен сен. Юбилейға шақырала. Сенде бар-барғаны қарлы бақша yok. Башта бүтінісі шулай деген бұлай енді. Алло, да, күтулері білән келсәлер 50 тысяч рублей. Әйе, бүтінісі да матурлар, талантлар. Расчетны өзім ясым. Әйе, яры сөйлештік, сау болағыз. Алло. Шапшағым сен міне. Яратам, конечно, яратам. Тахир Зухрәні, Юсуф Дүләйханы, Жәуид Дүлфияны яратқан кебек яратам. Нешлейсің сың әлі? Ашарға пішіресің мені шапшағым. Нәрсе біле сайлайсың сың бүгін?
Макарон қыздырасың міне. Нешексің? Тәмілі келіп шыға ма? Қоты? Сен аны башта пішірдің мүсің? Жоқ! Сың жаным аны бейт башта пішірелер, оннан сыңғына қыздырала. Нешек енді нешек? Суға солып пішірелер енді. Неге сың даширақ қына пішірмедің? Как раз шарикта яратайды. Ярар, сөндіріп қой. Қайтқа сөзден пішіріп бітіремін. Алайса қазір түгі күнгі сыман пажар шығарасың. Давай, пока. Продукттер әмітіп жатайын шында. Алло, әйедірі шалтыраттығыз пәрәмәшлі метод фермасы. Үткәрәбіз, ақшағызны төләсәгіз, шу ашшада үткәрәбіз. Ирігізге неше яшсың? 50? Әлі біраз яшарлық екен. Жоқ енді бұлай айтем. Біздің елде бит ерлерінің орташа ғұмыры 58 гіне яш. Шуңа енді мен ярар психламағыз әлі, а то сразу, что вы себе позволяете, имеш. Все нормально. Не волновайтесь. Түрлі жанрлар бар. Любой на каприз за ваши деньги. Ақша яғы таррақ міне. Оқытушылар қайласы? Сың балақайларым, мұнда сізге ненде юбилей. Тамақ яғын қойғыртырға керек әзірі. Ерегізінің туған күніне бірер палкі яқшы қалбасы алып берсәгіз, лұртшы шотланашақ. Шайарам енді, шайарам. Шундай шаян кіші енді мен ішлетесің. Так, бірер сюрприз дейсіз енді алайса, Шарық бүйі ярата? Все, аңладым. Тоже әлфинені ярата? Сәйірі кішікке, между прочим, ерегіз. Ну, яра, мен сізге жіберем, әйме? 10 мың болай, әме? Қимет? Жоқ, аңлайм мен кризис, құрылық. Ну, Ярар, оқытушыларға бізде 30% скидка қаралған. Бұлай тұрамыз. Мен сізге 2 ватном жіберем, емі? Жырлыда бейді, ерігізге бейкіні құшы ешақ. 5 мың бола бәйесі. Хаман қиммет. Сан бұлайда ақыртып талайсыз бетінде. Өзігіз интеллигенция вәкілі. Ну, ярар, бұлай тұрамыз. Значит, не вам. 4 мың бола, емі? Мына как раз репетицияда. Яқшы, сау болағыз. Рима! Саңанаңны қора. Рима! Римашка! Римусик! Ары бір Рима енді. Мына қоралы. Мұнда бір заказ бар, бір ауының юбилейінде жырларға да бірге де керек. Көбірегін бейі, емі? Давай репетиция ясалар. На микрофон.
көрme үрлеп алғана Ерақтан бәхіт ізлеме бар бәхіт алдыңда Йықлап қына қала көрме үрлеп алғана Ерақтан бәхіт ізлеме бар бәхіт алдыңда Йықлап қына қала көрме үрлеп алғана Ерақтан бәхіт ізлеме бар бәхіт алдыңда Йықлап қына қала көрме үрлеп алғана Римма Никитина. Рахмат, Бекзор. Риммочка Никитина. Міне бит. Бір қолы білен болса да көтеріп, мені өн әйтігі сізан. Тірілігіз. Римма Никитина. Нананайды. Жігітлерді бейіп тұралар мала, 20 яшты қызлар нананайды кеш. Әлі әстер ішлеп қарай, меңа бейемелер. 30 тула етті мен деймі? Көлмәтіні қарайсыз ма? Шошыда болды деп отырасыз ма? Әлі мен бұлай айта білем. Менем Илфақ айта, қатын қызды 30 яшқа хәтлік құтырып қалсағын аннары келішмейді. Мене жоң хәтлік кіне вақыт қалды, февральда тула бетінде. Әлі нәрсәр ішлеп қарайым малай. Шәшіні кіркітіп бітірдім, веш ясап болмай уже бұйыл. Сіздің арада бар мекен 30 яшқа жетіп тек кеуге шықмағанлар? Или тезгіне барып қайтқанлар? Міне қазір көбірек болырға тейшілер. Или бармайшығына бәбей тапқанлар? Жоқ. Жоқтар. Міне бүтін жерде бар, мұнда біткенлердір. Ей, көптен түгел бір татар тойында қонақта болдық, татар ауылы. Қазір соңынан келіннің әтесі білән әнесіне сөз берділер. Олы күні яштағы мүләйім гіне бір апа тұрып басты, елый. Көңілі толған, мүлі жылай бістіріп берген қызымны еміш алып кетсіндер, 30 ел бойына сақла-сақлада алып кетсіндер еміш. 30 ел сақлаған бетінде лары. Етігінде абызы тұра, зор кішке тұрды, бәйрам бетінде. Сен, сұжы, давай, бәйрам күнді елап тұрма, бұтын сүйінгі қойта, сенеге қойтыр дей. Абыға той бітті, апшығып кеттілер. Біз міне бір 120-ләп кіші тойда, үстел астына түштік күліп. Мен айтам, айнықның башында есірікнің тілінде дейлер бетеме. Бүттен тұрмыш фәлсәфәсін бір жүмле білен мойыншыда абызай торға. Менің иптәш қызлар арасында да бик көп. Міне гәжет журналлар тирәсінде бетінде, бет редакцияларда, телевидениялар, радиолар. 30 тирәләрендә қызлар міне бүтінісі шибәрләр, моторлар кішінеп тұралар малай кеуге шыласына бетілер. Нәрсә бар дейіп біләлер дейін. 10 ел кеуді қазір еғалай тегі қызығып бітіп чырлық нәрсә көрген жоқ. Но бет көрмәгәннің көрәсі келе. Менә алар сұрауы бойынша yazылған мақсус жыр. Менә қызда. 30-да. Сілкінірге генә қорқам. Әзірек алғара келем мүсін? Кешегіне 18-де, 19-да едікті Бізге деген матур киеу болмай қалмаз дейдікті Сезілмейше өткен өмір күнде кімдір үйләні Хаман қыз болып үргенге үйдегілер сөйләні Өмір ұзған, қызы да ұзған 30-дан Келе көресі, киеу деген бірәрсің
Kızı da uzgan bu tazıdan Kile kürresi Kiyev degen berersin Jimişnin ülgürgen şağı Eydekimizi bala Bütünle yük kızda tügel Gayipimin bir bala Yüreklerde kaynar uşak Kukrekte dürülü yalkın 20 yaş yırak tügel Karıgıda bik yakın Ömer uzgan Kızlar uzdak utazıdan Kile kürresi Kiyev diyen berersin Ömer uzgan Kızlar uzdak utazıdan Kile kürresi Kiyev diyen berersin Artın bilen buralar Şiberlikni birgen Huday Uңanılık şikten aşkan Bütünle yük dile tügel Uy fikirde var başta Kayda adaşıp yürüyder Bizge digen maturlar Maturlığı da kirek mi Bulsun gına nasip yar Ömer uzgan Kızı da uzgan bu tazıdan Kile kürresi Kiyev diyen berersin Ömer uzgan Kızı da uzgan bu tazıdan Kile kürresi Kiyev diyen berersin Kile kürresi Kiyev diyen berersin Kürresi Kiyev diyen berersin Kiyev diyen berersin Kiyev diyen berersin Hop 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 Hey hey hop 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 Rahmet! Big zor rahmet sizge. Zor rahmet. Mine bit. Gördünüz? Еске түшті. Көрәлей, uzgan atına da kolxoz bazarından alğanıyım. Kıyar aldım, pomidor aldım. Şuşa kız satkan idi. Onun üstüne üstep yanadan banan birdi, limon birdi buşka. Şunda yürüyüm hazır. Kıyar pomidor alırga. Rahmet sizge. Серега, помоги. Siz mümkün olsa kirip ketip tura almazsınız mı eken? Мен gitaraga bir jер jırlayım. Oşulanmasağız indi elbette. Kettik. Koya kuyunlar şeşkelerini. Yalamasın, köz kiledi. Dağın kökten vak yangır sibedi. Uzaklamay dağın salgın kışka deyip şirat. Sebepsizge dolkınlanma, korkam deyip salkınlardan. Жылы жайга kadar әлбит deyip yırak. Күзгі салқынларда дәшірге кіші тапмай жүрсе, ялгызлык салқыны үзегіңе өтсе, үшісе,
Кайтасы юлыңның соқмағын қар көмсе әр күнні. Бұл салқын дүнияда жылыта алмасаң бір кімні. Шын суық міне шу язмасынан бізге көклер. Қар жиырма салқын деп жер, ұзақыламай тоңашақ дейіп жер, табиғатның дейіп сөнген жылытыр ұты. Келәдейі жылынасы, язығы желге сыйынасы. Сен ашықма әр нәрсенің бар өз вақыты. Күзгі салқынларда дәшірге кіші тапмай жүрсәң, ялғызылық салқыны үзәгіңе өтсә, үшісәң. Қайтасы юлыңның соқмағын қар көмсе әр күнні. Бұл салқын дүнияда жылыта алмасаң бір кімні. Шын суық міне шу язмасынан бізге көклер. Dünyada her kişiге yazılgandır bir işirge. Kış bulmasa bulmaydır kadri jeyningde. Suunmasın tende kanın, üşümesin yalgız canın. Her vakit kaynar uşak yansın könelinde. Күзгі салқынларда дәшірге кіші тапмай жүрсәң, ялғызлық салқыны үзәгіңе өтсә, үшісәң. Қайтасы юлыңның соқмағын қар көмсе әр күнні. Бұл салқын дүнияда жылыта алмасаң бір кімні. Шын суық міне шу язмасынан бізге көклер. Қадірлі тамашашылар, қазір сізге бик зор өтінішім. Яңы елға кадәр біз сіздің білен ұшыраша алмайшақпыз, біз күн көбік ашық. Менә залда артистлар да бар, сіздің арада отыра тұрған, алар мені бик яхшы аңларга тиешләр инде. Тиздән яңы ел бәйрәмнәре җитә. Төрле телевидениялар бездән яңы ел турында җырлар сорыйлар хәзер. Видео материал сорый башладылар. Шуның өчен зинһар өчен мин белән безнең концертка начар кешеләр килергә тиеш түгел. Хәлемә керегез дә яңы ел бәйрәме кыяфәте ясап утырыгыз әле 3 кенә минутка зинһар өчен. Сөйләштекме, юкмы? Яңа еллар белән сезне, кадерле тамашачылар. Hopp! 1, 2, 3, 4, ketek! Миңа калса сезгә таныш булырга тиеш бу җыр, име? Шыршы без сине сагынып көттек ел буе. Шыршы без сине сагынып көттек ел буе. Син
tağında motorarak bizelgensin bu yola. Sen tağında motorarak bizelgensin bu yola. Enişi karlar yağı bütken senin alasılarına. Enişi karlar yağı bütken senin alasılarına. Köpdülekler kitirgensin bizneni duslarına. Köpdülekler kitirgensin bizneni duslarına. Rahmat sizga. Kış babayının sakalı akbarını kızıl iken. Kış babayının sakalı akbarını kızıl iken. Ol kar kızını yerken de bizge de kilip jitken. Ol kar kızını yerken de bizge de kilip jitken. Давай, Серёг! Kış babayının sakalına oppak karlar kıyılgan. Kış babayının sakalına oppak karlar kıyılgan. Bizni kutlap yürü yürü babay karga yığılgan. Bizni kutlap yürü yürü babay karga yığılgan. Kış babay kar kızı bilen ütken yollar taptakır. Kış babay kar kızı bilen ütken yollar taptakır. Nige iken mandi beyrem yılga bir güne tapkır. Nige iken mandi beyrem yılga bir güne tapkır. Шын көңілден бек зор рахмет сізге төзіп отырғаныңыз үшін. Қадірлі тамашашылар. Міне бұлай қоплап қоямыз біле. Бек зор рахмет сізге, қадірлі тамашашылар. Енді қазір әзгіні бізден жол етегіз бір 15 кена минут контракт еглан етеміз. Мен бүтен күлмәк кейіп шығам. Тағын! Аба! Бір қояда шығып кетмейміз. Allah'a şükür kaplandı. Bu ne bu kızlar? Bu nersesin İrali? Servis bu. Bütün kuhnyamda senin servis bitindi canım. Abav. Abav. Maksus kuldan işlengen dey kızlar ayteler. Ay rahmet sizge. Ay rahmet sizge şın köngülden. Muciza. İrali. Gittik, antrakt. Men bulaklarni qarang. Oshib qarang.
Серега Тихонов. Рахмет. Кеттік қазір жиддиірек бір жырыбызны башқарып қарабыз. Ай, рахмет сізге. Елсия, біз сені яратабыз дегенler. Рахмет! Тәрәззәләрне ябып, ишекләргә бик салып, бейек койма артында өн корып яттык. Кемнәрнедер алдылар, төрмәләргә салдылар. Күрмәдек тә белмәдек, дәшмичә калдык. Нәрсәнедер ваттылар, кемнәрнедер аттылар. Тәрәзәләргә рәшәткә куйдык кадаклап. Без берни дә күрмәдек, өрдимичә өрмәдек. Шыпырт кына утырдык, исәнлек саклап. Без горур халык дидек, без исән калдык дидек. Бездә гаделлек яклы, бикләп капканы. Без тыныч яшик дидек, ишетмик дәшмик дидек. Талаганнар таласын, җитә калганы. Кемнәрнедер тыйдылар, кемнедер кыйнадылар. Күрмәдек, ишетмәдек, белмәдек бит без. Ул бу була күрмәсен, кыйма аша кермәсен. Кемдер гаделлек сорый, без тагын сүзсез. Күңеле бер сөяк, шау-шусыз яшәү кирәк. Күбесен ишетмичә, күрмичә артык. Бу дөньяда ни булмас, кемнәр нәрсә кычкырмас. Дилеләр ирегезли, без тыныч яттык. Без горур халык дидек, без исән калдык дидек. Бездә гаделлек яклы, бикләп капканы. Без тыныч яшик дидек, ишетмик дәшмик дидек. Талаганнар таласын, җитә калганы. Сөндірегіз утларны, бикләгіз капкаларны. Кермәсен ирек җиле, кемгә җил кирәк. Без бит акыллы халык, 100 тапкыр исән калдык. Ирек сорап йөрүче, тилеләр сирәк. Ирек сорап йөрүче, тилеләр сирәк. Ирек сорап йөрүче, тилеләр сирәк. Әзірәген тағын. Рахмет. Сулап та болмай жамағат. Иелерге мұсың мұнда? Шешініп отырыңыз. Еркінлеп. Екінші бәбі алып қайтырға ойламайсыз мәлі деген. Тақмақлар жырлайсыз мәлі тағын деген. Тақмақлар жырламаспыз. Менің міне исім кете жамағат. Нишләп? Быйыл әйтәм бит, инде ярты концертлар теге 50 штугын эшләдек бит инде хәзер бит 50дән артыгын хәтта. Бөтенесендә сорыйлар, бөтен концертта записка менә качан бәбәй ап кайтасың дип. Нишләп бу бөтен Татарстаннан мен бәбәй таптырасы килә, аптырыйм мин шуларга. Без бу сорау өстендә эшлибез үзе. Хәзер бер анекдот сөйләйм шул темага. Кешегә сөйләргә түгел инде, җәмәгать үз арабызда гына. Хатыннар җыелганнар да ди, берсе әйтә ди инде күрәсен бер әрсезрәге. Менә сез күрәсезме? Бу бит дөрестлек түгел бит инде бу. Менә без бәбәй табабыз име. Аннан ашатырга кирәк, җуындырырга кирәк, үстерергә, аннан теге армиялары башлана, мәктәпләр фәлән фәсмәтән. Менә сыерны кытуа йөреп китә, сарыкны кытуа йөреп китә, мәшене кытуа йөреп китә. Сез беләсезме, кызлар, сез чувствуете дөрестлек юк дип әйтә ди. Булар җыелганнар, Халай тәгаләдән сырыйлар ди. Ну күрәсең бит инде.
Өйдә бер нәрсәгә эшлек инде, бунда бит гаделлек юк. Ходай тәгалә әйткәнде ярар. Бик җиңел. Сезнеке дә шулай тугрда йөреп китер, но сез дә сыер кебек елга бер генә тапкыр ират җенесен күрерсез дип әйткән ди. Юк кирәкми дип әйткәннәр ди хатындар. Вакыт юк бит җәмәгать, эшлибез дә эшлибез, эшлибез дә эшлибез. Салаватка Татарстанда нинди генә исемнәр бирсәләр дә, аны бары тик Удмуртиядә генә тыңлыйлар дигән. Алай түгел инде. Сезнең җырларны бөтен татар халкы үлеп ярата, так что уздраса Салаватны да дигән. Алай ук дип әйтеп булмый инде. Аның үзенең тамашачысы, үзенең предприятиеләре, үзенең спонсорлары дигәндәй, һәркемнең үз яраткан җырчысы була. Киләсе елга йомырка уңар инде. Авылдан ничек таныш ташып бетерәсе булыр, атна сайын кайтарга туры килер тагын Гөлназ дигән. Бу идея Илфакныкы иде. Рәсемнәрен ясап кайттым да бит инде. Ул икән бөтенләй үк алай булырга тиеш булмаган икән. Соңыннан әзрәк эләкте. Синең ди әтәшең ди нәрсә эшли ди. Тавык янында басып торырга дип язган идем мин аны ди. Мин әйтәм, әтәшләр нәрсә эшләргә тиеш булса шуны эшли дидем. Аннан соң ясатып алып булмай, шушы киенә калды инде, кругом күкәй булды. Илсия апа, иҗатыгызны үлеп яратам, зур рәхмәт сезгә. Суткасына 25 сәгать сезнең җырларны гына тыңлаучы хаҗ турыш дигән. Рәхмәт. Илсия апа, давай студентлар турында да бер такмаклар җырлагыз әле. Без дә бит сезне үлеп яратабыз дигән. Бәлки. Сөюшечка дигән. Ябалакны җырла. Көрнәле мишәрләре дигән. Рәхмәт. Илсия кызым, көләш йөз, шат күңел, шаян җырларың белән тигезлектә яшәвегезне телибез. Әминә апаң, Әнвәр абыең дигән. Рәхмәт сезгә бик зур. Хәзер менә Илфак белән дә сөйләшеп утырабыз да. Программаны быел чынлыкта җиңелрәк ясадык, чөнки тирә-юньдә гел афат дигәндәй, бер нәрсә. Минем бер Шаулый урман дигән җырым бар. Без аны бүген җырларга дип исәпләмәгән идек әлбәттә. Аннан соң шундый фикергә килдек. Без әйтәбез, нишләп җырламаска әле? Бәлки сезгә дә таныш җыр булырга мөмкин. Тегә ике әби авылда капка төбендә сөйләшеп утыралар ди. Күрәсем бик бурный булгандыр инде яшь чаклары. Берсе әйтә ди, кызы Җәмилә, син беренче тапкыр үбешкәнең исеңдәме дип әйтә ди. Юк кызым, мин беренче иремне дә хәтерләмим әле чоты дип әйтә ди икенчесе. Татар халык җырлары шуның хәтле күп, бәлки исегездә дә булмаска. Алайда мин берне төшеп әйләнеп меним әле. Татар халык җыры Шаулый урман. Рәхмәт! Зур рәхмәт! Шаулый урман, җилләр искәндә, сагындыра туган яклар искә төшкәндә, сагындыра әниемнең ямап биргән күлмәкләре, әллә шуны киеп үскәнгә, әллә таныш. Сагындыра әниемнең ямап биргән күлмәкләре, әллә шуны киеп үскәнгә. Шаулый урман, җилләр искәндә, сагындыра балачагым искә төшкәндә, сагындыра әниемнең тирәнешле галушлары, әллә шуны киеп үскәнгә. Сагындыра әниемнең тирәнешле галушлары, әллә шуны киеп үскәнгә. Ай, рәхмәт! Җилләр искәндә,
yaklar iske düşkende Sağındıra ağlamadan şıkır şakır uğramınarı Elle şunda oynab üskerge Şavlı yurman jiller iskende Sağındıra tuğanı yaklar iske düşkende Sağındıra eni yeminin kahar düşken ufallası Elle şuna tartıp üskerge Sağındıra eni yeminin kahar düşken ufallası Elle şuna tartıp üskerge Elle şunda oynab üskerge Elle şunda tuğup üskerge Rahmet! Men sizin yanına былай гына түшмәдем бит инде, әйме? Ел сайын бер көчтәнәш калдырырга тырышабыз үзебездән. Мен башка елларны кулдан ясаган әйбер бүләк итәргә тырышадыр идем. Быел әллә нәрсә җитлеге булмады, шунда концертлар күп, шуның өчен нормальный хатын бер. Вау. Менә башларны куеп җырладык инде. Исемен генә оныттым, абзыйның концертның башыннан ук минем белән кушылып җырлап утыра ул. Килегез әле минем янга, пожалуйста. Менә ак свитерда, камера артында, икенче рәттә. Килегез әле монда. Бәрәң эшләгәндә булса да килерсез. Эшли торган булсагыз инде. Ярап тора ул шуны. Ничектер колхоз җыелышында грамота биргән кебегрәк булды, әйме? Сиздегез? Музыка белән. Шулайрак кебек. Илси апа, бик матур җырлыйсыз, уңышлар сезгә. Кара әле арттагы плакатта кулыңны алтын балдак что ли дигән, әллә 30-га җиткәч кияүгә чыктыңмы дигән берсе. Исәнмесез? Ирфак абый тәкъдим ясадым әллә, ниһаять. Регина фикердән. Регина, инде балам 30 яшькә җитеп тә үзем сатып алдым, зачем миңа кеше бүләге? Аның өчен обязательно кияүгә чыгарга кирәк. Аны көтеп торсаң мәңге бирәсе юк. Казанда концертыгызны елына 2 тапкыр булса да куеп булмас микән дигән. 1 ел бик күп вакыт ул. Сагынабыз сезне, яратабыз, ихтирам белән. Наил Татар дигән фикер клубыннан кайнар сәлам дигән. Рәхмәт, Наил. Кызган тавыгы бик аппетитный күренеп тора дигән. Аргансыздар, ашыйсыгыз киләмисең шунда? Җилләр җыры бүгенге программага керәчәкме дигән. Бу урында булырга тиеш түгел. Әйдәгез шушында җырлыйбыз. Сорау буенча язылып алган җыр, шундый записка булган икән инде. Өлкән генә яшьтәге бер абзый, әфәнде язмышын сөйләгәннән соң язылды ул җыр, чынлап та язмышы китап язырлык. Кичкенә генә татар авылында, иңкер йортта буранга көмелеп беткән өй эчендә байтак еллар инде бер үзем яшәп ятам дип сөйләде ул. Хатын-кыз ялгызлыкны әз генә бүтән төрлерәк кичерәдер дип уйлыйм мин. Балалары хакына яши, күлмәк алып киеп карый, гөлләр үстерә. Бердә булмаса күршесенә кереп чәй эчеп гайбәт сөйләп чыга. Ират кеше күп тапкырга авырырак кичерә ялгызлыкны. Илфак Шигапов көе һәм сүзләре Җилләр дип атала.
yılamağız Köngildägi yaralarını Tagın kuzgatmağız Yürektegi yaralardan Hamanda kan tamam Kışkı jiller tünler buyu Terezege kaga Ellen işik üttü ömür adım sayın yalgır Şular için tülev ağır Bar jihanda yalgız Jiller jiller terezege Kağıp yılamağız Köngildägi yaralarını Tagın kuzgatmağız Yürektegi yaralardan Hamanda kan tamam Kışkı jiller tünler buyu Terezege kaga Uzdı ömür kışta buran Bәхетini kaplagan Жылы үйде yangan uşak Yıraklarda kalgan Jiller jiller terezege Kağıp yılamağız Köngildägi yaralarını Tagın kuzgatmağız Yürektegi yaralardan Hamanda kan tamam Kışkı jiller tünler buya Terezege kaga Kışkı jiller tünler buya Terezege kaga Абау жаным Менің концерт үшін келдің что ли? Самарадан bu kız Büyük zor rahmet sana canım şun көңілден Ay rahmet Ay келәл әпетем әлі өзің Бірсі бире балакайым екіншісі неге меңа бермәдейін деп қарап Рахмет Ашыйбыз бүгін. Ашыйбыз да, яшыйбыз да. Не істеді? Компот беребіз сізге, ашуланмағыз бізге. Концерт біткеш рәхәтләніп ішәрсіз бірге. Біздің бар бір шартыбыз, банкасын тапшырырғыз. Гафу етігіз жамағат, бізде кризис ғаламет деген. Азнакай районы Шуар Абдуллаулы, Ямалиева Зульфияден деген. Рахмет! Блин. Қоясыңыз.
Астагфирулла деген жырыгызны жырлагыз, Лайыштан келген кунаклар деген. Жыйылганнар төрле җирләрдән рәхмәт сезгә. Концертта күптән булган юк иде, пироглар, коз бирәләр икән, эш пешмак пешереп калдырган идем. Шәшәктә юк, алып киләсе калган икән дигән ихтирам белән. Милиция хезмәткәрләре, җәмәгать. Мен бит бүген әйтергә дә онытып торам икән. Бүген бит безнең милициялар көне икән, дөресме юкмы? Хәзер җегетләр әйтеп чыгардылар. Бәйрәмегез белән сезне чын күңелдән сез булыгыз инде. Менә теге тамашачылар, гел яратып бетереп булмый инде сезне. Сез безгә бик кирәк, чынлап та. Сез безгә бик кирәк. Юлда йөргәндә генә бик әшәкеләр очрый әйме? Моны берничә аңлатып булмый. Концертка соңга калабыз дибез, бит халык җыелган дибез. Юк, аңламыйлар. Шуларга багышлап. Бәйрәмегез белән сезне чын күңелдән исәнлек, менә чынлап та иң кирәк профессияларның берсе сез булыгыз инде. Сез булыгыз, сез кирәк. Ирсия, мин сезгә һәм сезнең иҗатыгызга гашыйк кеше, татарлар җырын башкарсагыз бик бәхетле булыр идем. Тиздән әниләр бәйрәме. Да, әниләр көнеме ни? Минем бәйрәм скоро. Минем әниемә багышлап та бер җыр башкарсагыз иде, сезгә бәхет телим дигән, Гүзәлия язган. Гүзәлия безнең бер күңелле җыр җырлый әле шушындаймы? Теге басалы станокка дигән җырны җырлап бирдек бит инде без 5 ел буена. Хәзер Геннадий әфәнде Макаров керәшеннәр фольклорын өйрәнүче белгеч, аны безгә тәкъдим иткән иде. Хәзер быел да анарга мөрәҗәгать иттек, баштан программаның исемен сорады, аннан сәхнә бизәлешен сорады. Дали балалар ди, монда бөтен җирдә күкәй булган икән шул быел ди. Бар ди безнең бер җырыбыз ди, әллә ни теге мәгънәле дип әйтеп булмый инде, ну сиңа бата ди. Сүзләрен без язмадык, көйен дә без язмадык, исемен точно без кушмадык. Керәшен халык җыры. Париж яки пыяла? Күкәй. Бөтенегезгә багышлап киттек. Пыяла күкәй тәгәрәттем аппагым, пыяла күкәй тәгәрәттем аппагым. Париж, Париж, Парижларга җитсен дип, Париж, Париж, Парижларга җитсен дип. Сәлам хатлары җибәрдем аппагым, сәлам хатлары җибәрдем аппагым. Париж, Париж, Парижларга җитсен дип, Париж, Париж, Парижларга җитсен дип. Ат өстендә бик күп йөрдем аппагым, ат өстендә бик күп йөрдем аппагым. Каеш, каеш, каеш дилбегә тотып, каеш, каеш, каеш дилбегә тотып. Бу дөньяда бик күп йөрдем аппагым, бу дөньяда бик күп йөрдем аппагым. Кайгы, кайгы, кайгы хәсрәт белән, кайгы, кайгы, кайгы хәсрәт белән. Ата богау бар аппагым, ата ягында богау бар аппагым. Богау, богау, богау кисәр кигәү бар, богау, богау, богау кисәр кигәү бар. Моңай магач түгел мәгәш аппагым, моңай магач түгел мәгәш аппагым. Моң кисәргә җыру бар, моң кисәргә җыру бар. Римочка! Күкәй тәгәрәттем аппагым, пыяла күкәй тәгәрәттем аппагым.
Париж, Париж, Парижларға жетсін деп. Париж, Париж, Парижларға жетсін деп. Сәлем хатылары жібердім аппағым, сәлем хатылары жібердім аппағым. Париж, Париж, Парижларға жетсін деп. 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 Hey, hop, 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 hey, hop, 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 hey, hop, hop, hop. Hey! Илсия Бәдретдинова. Рахмет! Бек зора. Ашарға. Серега, помоги. Ашарға сұрап келелер, ярдәм итәргә жоқ. Рахат. Менә әлі бір күні қарап тұрам, қазір бетінде теге солянка концертлар модаға кіріп кетті бетіндеймі. Отырдық бір гримеркаға кірәбіз бетінде жыршылар білән. Бірсін қарап отырам. Кірфек ябыштырдылар, шеш ябыштырдылар, име ябыштырдылар, тырнақ ябыштырдылар. 3 сәгат бизәндірділер, есіз бір атырған жыршыға еленді. Шунда исем кетіп қарап отырам, қаралы мен айтам. Бұл хатын қызы берек жүлер нәрселер енді біз. Менә дүнияда нинди оңайсыз нәрсе бар, бүтінесін біз киебіз. Біз шәпебіз. Мәсәлән, ол үкшәлі туфли, әйбет о вообще удобный әйбер түгел, менә шын көңілден айтам. Керек, аны Ходай Тәгалә шушылай яраткан булыр, әйбет шушылай, менә тимер шығарып үкшәдән. Юк бит. Оңайсыз. Ниндидер теге тормыш законнарына буйсынып яшибез. Но сирәк була шундый вакытлар, менә мәсәлән, хәзер шушындайрак кәеф, шулай аякны салып торып, бәреп шулай. Монча кіріп чыгып, кычкырып баян белән җырлап йөрисе килә урамда шулай. Но мен точно беләм, икенче көнгә Илсия Бәдретдинова исереги, группасы тоже исереги дип язып чыгалар гәҗитләргә. Оңайсыз шул гына тотып тора. Булай кәеф шуны хатлык шәп бүген. Рәхәт. Анан шунсы бар теге артистлар бит инде хәзер менә Казанда концерт ясыйлар, ясыйбыз. Тегесенә түлисең, басына түлисең, арендасына түлисең, артистларга түлисең, рекламага түлисең дә, акча кермәскә дә может Казан концертыннан. Әле Илфак белән сөйләшеп чыктык, әзрәк кергән. Рәхәт. Җыябыз бит. Квартира алырга дип җыябыз. Ничекме? Олдық та беджан, бәрәкей. Баямыда бүтін Татарстан бәбей таптырға дейін, табырсың. Хөрмәтле Илсюшечка, яратабыз да сине, ГАИ ЮХИДИ, соцзащита, теш врачы деген. Кайбыш районы, иске, тәрбит керәшеннәр деген. Рәхмәт! Менә шушындый шаян халык шулалар, менә шундый рәхәт халык. Давай тагын берсен генә, атосынга күп кала. Ковер самолетугыз булды, безнең якларга да сугылырсыз әле. Но пока өшіп, әле пока туры гына өшіп барганда дигәнмесең, в общем, килергә кушкан, все хорошо дигән Серега. Салаватлар, Эльсафлар, берничә көн рәттән концерт куя, сезнеке генә бер генә көнне өчен дигән. Җәмәгать бөтен дөресен сөйләттермәгез инде сәхнәдә, миңа бит алар белән очрашасы бар аннары. Илсия сеңелем, туган якларыгыз дөрестән дә бик матур икән, мактанырлыгыз бар, халкыгыз да җыр күңелле үзегез кебек. Бу ак костюмыгыз бу килешә үзегезгә дигән. Бәхетләрегез ак булсын, матур җырлар белән сөендереп торыгыз. Безгә Ходай сезнең концертка килергә язсын. Саклагыз үзегезне изге теләкләр белән, Рахилә апаң дигән. Рәхмәт, Рахилә апа. Лениногорскида булып кайттыгызмы? Бездә таулар матур име? Шәп, бездә таулар. Бик нык үзгәргәнсез, ябыккансыз дигән, группагызны алыштыргансыз дигән.
Үшінші күн Әлмәттә концерт белән булдык. 3 записка меңгерделәр, вот симергәнеңгә рәхәт тормышка чыккансың син дип. Группагызны алыштыргансыз дигәннәр ошамыйлармы? Шәпләр битеме? Шәпләр һәм минем горурланып әйтерлегем бар. Алар бөтенесе дә тере музыкантлар. Просто теге менә шәче озын булганга күрә генә костюмы матур булганга гына бастырып куйган түгел, үзләре уйный торган музыкантлар. Чынлап. Елсия апа, сезнең җырларыгызны, аккордларын каян алырга була икән дигән Сергей абый язып бирмәсме икән? Сорап карагыз әле зинһар өчен. Бик зур рәхмәт дигән Гөлназ. Сергей бик яхшы күңелле кеше ул. Ярдәм итәргә дә мөмкин. Сергей дигәннән нәрсә күңелсезләнеп торасың син әле? Merci. Урыс җәмәгать. Урыс, менә исем китә инде минем. Гел татарча концерт бана бара бит инде бит. Бер тел аңламаган кинә ничек шулай йөреп була икән? Ул бит елмаерга да кирәк вакытында. Уйнарга да кирәк. Серега Тихонов яше буенча да, стажы буенча да безнең төркемдәге иң карт кеше. Олы кеше. Олы кеше. Теше куела, чәче агара. 5 ел, 6 ел китте инде хәбергә эшлибез. Менә бер төрле эчкерсез кешеләр була бит шулай. Нәрсә бирсәң шуны ашый торган. Кая яткырсаң шунда ята торган. Урындыкка утыртып куясың, турма дисәң тормый ул шуннан. Менә просто теге картлыгы белән генә әзрәк ичкенеп бала була бит инде шулай олы кешеләрдә. Әле ул быел гына башланды. Бер көнне нәрсә ди? Всё ди, ухожу я от вас ди. Татарча сөйләп. Уф, апа. Китәм ди мин сездән ди. Бу что за себе позволяете ми ди Илһам Шакиров белән Әлфия Авзалова белән эшләгән кеше ди. Где это видано ди? Син туганда мин ди эшлидем. Син тумаган иң әле ди мин эшли башлаган вакытта ди. Эшергә ярамый ди, тартырга ярамый ди. Бер җүнле кызыгыз юк ди. Икесе кыргый, берсе кияүдә ди. Әллә кемнең әллә нәрсәсе зур ди, шул ди гитарист кирәк дип әйткән ди. Шунарга китәм мин ди. Билләһи җәмәгать тыйып булмый абзыйны бәйдән ычкынды. Ап кайтып бушаттык өенә. Икенче көнне обедлар тирәсендә шалтырата бу. Качан китәбез концертка ди. Айныган. Менә берләр генә дә йөрмәсе, җырламасы, бүтән чарасы юк Сереганың. Шуның өчен җырлыймы? Конечно, жирлы. Кредиты 90 мең, конечно, будет жирлы. Ага. Кредиты 90 мең аның, бездән бер кая китә алмый хәзер. Шуның өчен җырлый. Баштан татар халык җыры җырладмакчы, әйдәлә нәрсә килеп чыкмады. Мишәрчә сөйли ул, качан. Менә шулай үзенә сөйләнеп йөри ул шулай, көннәр буе. Шуның өчен үзе алып килгән җырны без аларга тәрҗемә итеп бирдек, миңа калса ул сезнең һәммә барчагызга да бик яхшы таныш булырга тиеш. Сергей Викторович Тихонов, татарча җыр белән. Әйдә. Паровоз, кепчаклар айланмагыз. Кондуктор, сені тормозларга бас. Әни янына мин кайтамсын тапкыр, маннан сын тагын кайтып булмас. Әни янына мин кайтамсын тапкыр, маннан сын тагын кайтып булмас. Кешер әни мине яраткан улыны, язмыш мине бик нык үзгәртте. Юллар сызлыгына бактым керепниктер, тормыш төрлесенә әйрәтте. Юллар сызлыгына бактым керепниктер, тормыш төрлесенә әйрәтте.
kepşekler eğlenmekes Konduktor sen tarmazlarga bas Ellega sen tugel saylarga başka yol Andan son inde tuktap bulmaz Ellega son tugel saylarga başka yol Andan son inde tuktap bulmaz Сергей Тихонов. Big zo'r rahmat sizga do'stlar. Сергей Тихонов. Күшке тур айттым аяқларына. Инде җитдиген әйттереп әйткәндә, кадерле дуслар, чыктым әлеге сәхнәгә сезнең каршыда үземнең өр-яңа җырымны башкарып китәргә дип. Итак, кышкы яшен. Yıllar birge buldular Narat yigit çırışı kar kızı Gamsiz durmuş onu ayırdı Yeşil kanatlarını kayırdı Kükredi yaşınadı Yeşil jırışı başka deşmedi Narat yigit kaldı yalğızı Taşlap gitti anı kar kızı Kükredi yaşınadı Yeşil jırışı başka deşmedi Narat yigit kaldı yalğızı Taşlap gitti anı kar kızı Kar üstüne ılıslar yağgan Narat gözü yaş bilen tulgan Uylarında onun süygeni Sızlanadır yana yüreği Kükredi yaşınadı Yeşil jırışı başka deşmedi Narat yigit kaldı yalğızı Taşlap gitti anı kar kızı
Yalğız narat yaşay alırmı? Sandık ağaçlar qabat sayrarmı? Belki yazmış bəxit gitirir, yana barı anı sidirir. Kük kükredi, yaşın yaşınadı, yeşil şırış başka deşmedi. Narat yigit aldı yalğızı, taşlap gitti anı qar kızı. Kük kükredi, yaşın yaşınadı, yeşil şırış başka deşmedi. Narat yigit aldı yalğızı, taşlap gitti anı qar kızı. Taşlap gitti anı qar kızı. İldar Yamaliyev. Рәхмәт бик зур. Кадерле дуслар, безнең төркемебездә өп өр-яңа, яшь, шибәр, талантлы кызыбыз бар. Тоже два в одном. Хәзер көчле алкышлар белән сәхнә түренә чакырасым килә. Рената Ибрагимовна.
Ибрагимова. Рената Ибрагимова, 3 скрипка. Ренаточка. 2012 елда dünya бітеді, ешіттіңіз ме? Бітем екен ол шынап. Әлі бір күнді Ильфакқа айтам, мен айтам, давай 4 бөлмелі квартира алабыз элитныйны кредитка. Анарым айтам, бір Land Cruiser кебек бәләкегіне машина алабыз, пока йөри тұрырға. Анары 1 миллион суда алабыз, и dünya қарап қайтабыз, бар-бір бітәсі екен, мен айтам, давай көріп өләбіз. Ильфак кухняда шай ішіп отырайы. Әлі аның әнесі бізге дегештіңіне дүниясы да бітмәсті. От түлерсің анары кредитіңді дей. Қазір яңғыры әшек жырыбыз бұйылғы концерт программысына исім берген жыр. Әр күннің дәуамы бар деп атала. Kışlarda soğukka, jäylerde kızуга, Күзләрін заяга, ömürler uzuga Зарланып, яшибез күрмейше язларны. Күршедән көнләшеп, дус белән үртәшеп, Кирәккәндә генә туганнарга дәшеп, ут йотып, яшибез барысын онытып. Ömür uzub bara, yaraga yaralar. Kişlerin kıyaş çıkmay, jay gününde yağmay var. Her günün devamı var. Ömür uzub bara, yaraga yaralar. Kişlerin kıyaş çıkmay, jay gününde yağmay var. Her günün devamı var. Яңгырда юешкә, корыда тузанга, Her kişni bu vakit faydasız uzganга uftanıp, Gayipli var dünyadan tabıp, Яшибез уйламай, килгәндәй мәңгегә, Тормыш куарга дип, шуша изге җиргә ашыгып, Зур юлы аркылыга чыгып, Ömür uzub bara, yarага yaralar. Kişlerin kıyaş çıkmay, jay gününde yağmay var. Her günün devamı var. Ömür uzub bara, yaraga yaralar. Kişlerin kıyaş çıkmay, jay gününde yağmay var. Her günün devamı var. Çıkmay, jay gününde yağmay var. Her günün devamı var. Ömür uzub bara, yaraga yaralar. Kişlerin kıyaş çıkmay, jay gününde yağmay var. Her günün devamı var.
Бек зор рахмет. Мен оңайсыз, мен бір шаярып қана айтқан едім, аши тұрған әйбір алып келіңіз деп. Қазір ташилар, прям міне тегі. Менің башқа артистларға бұлай мінгендерін көргенім yok, жәлләп мұсаң көңілі көңілден. Но менің аши, бұға да тегі сіздің. Шын көңілден. Бек зор рахмет сізге. Саба егітті тағын біріні жырласын әлі, шәп дегенлер. Давай бірақ көңілірәкні. Теге өзіңнің репертуардағы. Давай. Ойға тішім гүл açar, сізге менім гүл açar. Ойға тішім гүл açar, сізге менім гүл açar. Ой, менім шебилерім, ой, менім шебилерім, ой, менім шебилерім, ой, менім шебилерім. Чеп, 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 çebilerim, çep, çep, çebilerim. Менім нәні çebilerim, менім yumru çebilerim, менім нәні çebilerim. Ризат Рамазанов. Міне яңа кіші түркімді. Бір ел ғана әлі бірге әшлейбіз. Оның кейфі гіл жоқшы. Оптырым мен шонарға. Ол өзінекін де көтеріп, біздің де кейфіні көтеріп береген. Мен аны баштан әлі телерек мекен деп ойлаған. Міне шондай шат көңілі кіші болып шықты. Ол саба жегіті Ризат Рамазанов. Бүтін күмімен бұл ел міне группа жиылды еме бір ақылы кіші жоқ, биллахи. Бүтін өсі өзі біз кебіклер. Тышмаш заводы деген. 13-ші цех қызларынан зор сәлем сізге деген. Станокны жырлағыз деген. Енді бүгінде жырлатмағыз зинхар үшін. Мінамда бек жидді бір запискабыз бар. Мұны концертның башынан өкірткенлер еді, жігітлер. Біз безеніп ятқан вақытта әлі ол шәп кіна, бек здоровый гына бір жігіт кірді. Милиция күні білән құтлап, собыр егітлеріне Беслан мәктәбін освобождать еткенлерге бағышлап, сәйір кіші жырын жырлағыз әлі дегенлер. Жігітлер, мен шын көңілден сіздің қызметіңіз алдында башыям, бүтін түркім есімінен, һәм меңа қалса бүтін тамашашылар есімінен. Бек зор рахмат сізге, бұл оғыз үшін мен сіздің қызғанышқа қаршы қоя отырғаныңызды ғана білмейм. Сіз бізге бек керек, әр күнні дейірлік. Соғыш астында йөри тұрған кішілер, біздің есенлікні сақлап йөри тұрған кішілер, ғұрурлығыз, батырлығыз алдында башыябыз. Рахмет сізге. Бәйрамыңыз білән. Шын көңілден. Бәйрамыңыз білән. Менің ол жырны 8 ел жырлағаным юғые, чөнки ол 8 ел әлік yazылған жыр. Бүгін жырлап қарайсы келе. Әгер де бір әрігізге яңадан бұл жыр таныш болса, зинхар үшін ауырсын меше мен ақылларыңыздың көтеріп алырсыз әлі. Сөйлештік? Кеттік. Yıldızlarını gözlüyor, gökten nidir ziliyor, eydirsin yok bütenişi. Sanı yangır tamşısın, tatlı yerim aşısın, vadigine seyir kişi. Ay rahmet! Tanılı şişine kanın, basuğa kar yatkanın, havada boladı yarışın. Şık düşkenin ülenige, sili gürşek ülenige, vadigine seyir kişi. Kay tarafka varabız belmim aşkınıp, Hamanatlıbız sizimi taramış taşkının. Günah kılgan sayını küttəbiz izgilik, Əvul yaşı dəmini sizib hər bizinin.
kişilimiz Мәңгі яшар төслебез Иңдірісі біздің соқмақ Нидер эзләп атлыйбыз Үзебезне саклыйбыз Алтын белән бәхет уртак Без барысын беләбез Сәйрләрдән көләбез Изгеләр битлеге көйеп Ә ул яши бүтәнчә Төшләрендә күргәнчә Мин бәхетле бүген дәйем Кай тарафка барабыз белмим ашкынып Һаман аклыйбыз сизми тормыш ташкынын Гөнаһ кылган сайын көтәбез изгелек Ә ул яши тәмен сизеп һәр безгәнең Яшәүдәге батыйбыз нидер эзләүне Язмыш белән аклыйбыз кәйрәстәүне Иртәгәсе көнне көтәбез шикләнеп Сәйрләрдән куркып яшибез бикләнеп Рәхмәт! Айда икенчесендә җырлыйбыз. Бәлки бу җырда кайсыгызгадыр таныш булырга мөмкин. Нәкъ шушы җыр белән моннан 8 ел ярымнар элек безнең иҗат башланган иде. Илфак Шигаповның үз гомерендә язган иң беренче җыры. Бәлки бергә Күңелнең тулган чагы яна сагышу чагы Кемдер китә кем кала Кайгыларга уралып сагышлардан моңалып Кемдер юлга кузгала Безгә кая барасы Кемнәр юлны күрсәтер Адашмыйча атларга Бирешмәскә ятларга Безне кемнәр өйрәтер Һәй төнге юл Адаштырма Безгә ерак барасы Сагышу чагы утында Килә бәхет табасы Килә бәхет табасы Көтә ялгызлык, адым сайын явызлык, Төн үтә йолдыз санап. Ышанмыйча сүзләргә, сагыш тула күзләргә, Атлыйбыз алга карап. Ике урман арасы, безгә кая барасы, Кемнәр юлны күрсәтер. Адашмыйча атларга, бирешмәскә ятларга, Безне кемнәр өйрәтер. Һәй төнге юл, адаштырма, Безгә ерак барасы. Сагышу чагы утында, Килә бәхет табасы.
келә бәхет табасы. Ay sönmese köklerde Dola yola öterge Sağışını eşke yıktı Sır birmişe yatlarga Ay sönse de atlarga Yürekine kuğa tuttu İki orman arası Bizge koya barası Kimler yola görsettir Adaşmışa atlarga, birişmezke yatlarga Bizni kimler öğrettir Birge! Hey tünügü yol, adaştırma Bizge yarak barası Rahmet! Sağış uşağı otunda Kile bәхет табасы Келә бәхет табасы. Зур рахмат. Илсия Сібір үшін Мишарым деген жырны жырлай алмассың екен, Искендер деген. Искендер. Жаным жырлап була, конечно, но бит менә без менә күрәсез, мамада 4 видео төшерә бит җегетләр. Безгә бит бүгенге концертның дискысын сатырга кирәк аннарысын. Һаман бер җырлар булса сатып булмый. Илсия Мишарлар жырын жырлагыз дигән. Үтерәләр. Юк, менә кеше алдында матур гына тор бит инде, бит нәрсә дип менә. Илсия бик матур җырлыйсың. Рәхмәт, бик яратабыз сине. Бәхетле булыгыз дигән. Рәхмәт! Самолет ясап җибәргәннәр. Хөрмәтле Илсия Бәдретдинова, рәхмәт сезгә, Саба егете, уңышлар сиңа дигән. Biz seni yaratабыз дигән. Саба җегете нәдер шул бу? Әнә шундый, менә карагыз әле. Урысларда радио Аллы бар. Илсия Бәдретдинова радиосын булдырырга исәп юкмы дигән. Җаным, теге бер бүлмәле квартирамда саттырасыгыз киләме? Илсия шул кадәр күп эшли, Нариманны онытып җибәрмәгез, сезгә уңышлар теләп. 17нче гимназия коллективы бик зур рәхмәт сезгә дигән. Минем бит малай укырга керде бүген, быел. 1нче класска укырга керде. Шундый матур мәктәп, татар мәктәп гимназиясына, 17нче мәктәп гимназия. Менә укытучылар булырга тиешләр бүген залда. Мин улы хөрмәтемне җиткерәм. Безнең укытучыбыз Дилмар Мавлютовна. Нариман итәгенә тотынып йөри ул укытучының. Ул әни кебек, ул шуның хәтлек яхшы укытучы. Безнең директорыбыз Әлфия Әскәтовна. Чын күңелдән һәммә барчагызга зур рәхмәт. Әле монда сөйләмә, әле мәктәпкә керер алдыннан бер кызык хәл булды. Мәктәп татар, укытучылар татар, но комиссия үтәбез бит. Психолог хатын урыс. Поликлиникада утырабыз. Кирдек һәм сорау алалар. Нариманнан сорый, кем папа работает? Нариман нигде не работает, диде. Кем мама работает, я не знаю, ди Нариман. Она вечером уходит, утром приходит, деньги приносит ты. Мен бит янында утырам, психолог нишләргә белми, миңа да карый, Нариманга да карый. Менә нәрсә уйларга тиешәйме, нормальный врач кеше. Минем турда. Хәзер күптән түгел яңадан бер мәктәп белән бәйле нәрсә. Мен бит инде сөйләйдем, безнең гаиләдә санты бар бер дибеме? Мен икенче хатын икәнне дә беләсез бит инде бөтенегез име? Хәзер без гастрольләргә китәбез, Нариманны
Илфак белән минем малайны Илфак белән беренче хатынның кызы карый. Зәринә исемле үзебезнең кыз инде ул. Хәзер Нариманнан сораганнар да, әтиең белән әниең гастрольләрдә йөриләр, син кем белән каласың соң дип. Зәринә дип әйттем ди. Кем соң Зәринә дигәч, она какая-то дочка моего папы. В общем, я их не понимаю дип әйтте. Менә шулай. Бик зур рәхмәт сезгә килүегез өчен. Әле бүген каникулдан чыкканга беренче көн генә бит, алай да менә авырсынмагансыз. Рәхмәт сезгә. Илсия ханым, шундый матур концертыгыз, шундый җиңел бара, дөньяларны онытып сезгә карап, залдагы халык рәхәтләнеп ял итә. Киләчәктә дә иҗат чишмәгез саекмасын, бай булсын, уңышлар сезгә дигән. Сезнең бик матур бер җырыгыз бар иде, ирләр дә елый дигән җырны җырласагыз иде. Сезне яратып яраткан тамашачыгыз дигән. Инде узган елында җырлаган идек инде, рәхмәт сезгә. Керәшен кызыннан сәлам, молодец, супер дигән. Әле мин не? Менә булай итәргә өйрәндем әле мин. Юк, алай, ничек әле? Әнә шулай. Ярты көн өйрәттем, алай булмый. Мин аны шулай теге, мен там тапыр-тапыр килеп йөриләр дигәнем, ни чырта би булмый икән алай. Шулай булмый. Баштан менә булай йөрергә өйрәттеләр мине. Берсе әйтә, бер җырчы әйтә, кичә бит без яңа ел тапшыруы төшердек пирамидада. Бер җырчы кыз әйтә, син нигә тракторист хатыннар кебек йөрисең соң ди, залда ди, бөкрәеп ди, аяң. Менә ди бер сызык сызасың да ди, менә шулай иттереп, матур иттереп барасың, менә шулай ди. Ул үзен матур йөрим дип уйлый бит инде. Менә шулай иттереп ди барасың. Но менә шулай йөрми бит инде нормальный кеше җәмәгать. Менә бу нәрсә инде бу? Моңа була йөрергә кирәк үзебезчә. Шулай. Әйдә берне җырлыйга әлесен күңелле бөтенебез дә белә торганда. 1 2 3 дигәчтен, шундый мәхәббәт кычкырабызмы? Миңа калса ул җыр сезгә таныш булырга тиеш. Киттек, бергәләп. Әйдә. Шоуккансан бүген. Җырлый. Хоп! Теге акчаларын килеп, кысып килмәгән кешеләрнең бәгыренә үтерлек булсын. Ашкырып җырлыйбыз. Әтәч куа тавыкларны шукыйм дәеп түгел. Вады авыл кышында да күрәсең бар күңел. Киртәне җимереп сыер үгез эзләп чаба. Туктата алмыйсың аны, эзләгәнен таба. Шундый мәхәббәт, шундый мәхәббәт, Җиңел бит име? шундый мәхәббәт, шундый мәхәббәт. Төне буя йөри безнең ата мәше җырлап. Бик таушалып кайта иртән хәл җыярга йоклап. Аксап беткән сөю өчен барган сугышта ул. Ярты Казан мәшеләре аңарга кызда ул. Шундый мәхәббәт, шундый мәхәббәт, Кашкарып, шундый мәхәббәт, шундый мәхәббәт. давай, Серега. Күрдең бим? Яшь хатынын ник кыйнаган тагын күрше ире. Күрәсең кергәндер аңа кара көнләү шире. Хатыны мин бит яшь әле, чибәр әле дигән. Иреннән рөхсәт сорамый кыска итәк кигән. Давай бергә! Шундый мәхәббәт, шундый мәхәббәт, шундый мәхәббәт, шундый мәхәббәт. Әби белән бабай икәү 50 ел торганнар. Бу дөньяга ярты дистә бала тудырганнар. Бабайның күрше әбигә мәхәббәт
әсе төшкән Бабай элекке карчыгын ташлап чыгып киткән Эй, шундый мәхәббәт, эй, шундый мәхәббәт, эй, шундый мәхәббәт, эй, шундый мәхәббәт. Давай бейбізі Давай Хоп, хоп, хоп Ильдар Зарипов Давай Үстін бейсің үстін Давай, хоп Давай! Аша, давай, хоп Давай, хоп, хоп, хоп Давай Давай, секрет Хисләніп бұрак кеттім ақыры Шулай қырылған бұл дүния Мәхәббәтсіз болмай Қара урманда бүрілер Сүйемдігі болай Яратышыр үшін гіне Құшлар ұя қыра Бұл дүнияда яшәу яме Мәхәббәттен тұра Давай! Эй, шундый мәхәббәт, Хоп! эй, шундый мәхәббәт, эй, шундый мәхәббәт, эй, шундый мәхәббәт. Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт! Юху! Менә бу елның иң зур баш вакыйга безгә дә килде Илсиянең концерты, җәмәгать. Илсия, беләсезме, син чынлап та татар халкының халык артисткасы. Мин сүзен айнан, мин Искәндәр Томский шәһәреннән, Сибирдан. Мин менә нәкъ мин мишәрне сорадым җырларга. Газиз Илсия, беренчедән сиңа Илфак абыйга, коллективыгызга сезгә бик зур рәхмәт. Чөнки син үзең дә, Илфак абый да, коллективың да чынлап та сез безнең милли хәзинәбез, безнең бизәгебез, безнең зиннәтебез дә. Менә хәзер бу концертта син ни Кайчыңгызханны, ни Мишәремне, ни татарны, ни бөек татарны җырламадың син. Әмма ләкин залда сырый җырларга татар милләте турында. Әмма ләкин син бөек идеяларны алга сөрәсең. Чынлап та без бөтен дөньяны тетрәткән бабаларыбызның балалары, без алтын урда нәселләре, без Чингисхан балалары, алга татарлар. Һәм Илсия һаман да җырла, һаман да безнең белән бул. Һаман да шул кадәр матур, акыллы һәм ниһаять бүген дә милләтебез турында җырлыйсың дигән өмиддә калабыз. Һәм бу бар Томскидан и шәхсән үземнән дә сиңа бүләк итәсем килә, чын күңелдән. Без синең белән, Илсия, син безнеке, а без синеке. Искәндәр. Сәлам Себер татарларына. Зур рәхмәт сезгә. Ай, ай, ай. Күренеп торама матур итеп. Менә
Казан тамашачысы турында артистлар беләсезме нәрсә диләр гомумән? Әгәр дә концертны яратып кайтып китсәләр, киләсе елга килергә дә могытлар. Но яратмыйча кайтып китсәләр, кайтып бер 10 кешене котырталар, җүнле түгел концертлары киләсе елга барып бирмәгез дип әйтеп диделәр. Без чын күңелдән тырыштык. Булгандыр җитешмәгән җирләре дә, күргәнсездер сүзләрен карап җырлаганды да. Күргәнсездер инде. Аның каравы без чын күңелдән үзебез һәм фонограммасыз эшлибез. Әгәр дә бүген концертны нормаль дип кайтып китсәгез, демәк әйбәт. Әгәр дә юк икән, демәк киләсе елга безгә Казаннан акча юк дигән сүз. Бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Шушы залның хуҗаларына, Кадим әфәндегә һәм кызларга, җегетләргә йөгереп торган. Бик зур рәхмәт сезгә, кадерле тамашачылар. Мин беләм, сезнең сайлау мөмкинчелегегез шуның кадәрле зур ки, сез һәрберегез үзегезнең акчагызга билет сатып алып килгән кешеләр бит. Бик зур рәхмәтебез безнең җегетләргә, менә видеооператорлар, Тривид группасы, Тривид командасы һәм Илдар Муллин җитәкчелегендәге Тривид компаниясе. Соңгы җырыбызны җырлыйбыз. Ә миңа ирек кирәк дип атала. Кемнәрдер әйтәләр, бу дөньяда бәхет акчада бит. Теләгән нәрсәне сатып алып яшәү дип рәхәт. Курылган дөньясы гел шулай түләп алып була бит. Теләсәң иптәшләр, теләсәң бик матур мәхәббәт. Кемнәрдер әйтәләр, бәхет бит ул тыныч тормышта бит. Бикләгән ишегең, тыныч җаның диеп кадерле. Сүндереп утларын, караңгыда яшиләр ашыкмый. Үзләре исән чакта ул казып куеп каберне. Ә миңа ирек кирәк, дала җиле таңнарда, иркен итеп суларга, җырланганча җырларга. Ә миңа ирек кирәк, дала җиле таңнарда, иркен итеп суларга, җырланганча җырларга. Илдар Зарипов, Сергей Тихонов, Рената Ибрагимова, Ризат Рамазанов, Ильдар Ямалиев, Римма Никитина. Кемнәрдер әйтәләр, бәхет бит ул тыныч тормышта бит. Өрмәсә салкын җил, таммаса дип яңгыр түбәдән. Далада куркыныч, нәрсәгә кирәк юлда йөрү бит. Андыйлар чын ирекнең нәрсә икәнен күрмәгән. Кемнәрдер әйтәләр, бәхет бит ул, ай алгыштым. Сорыйсың кирәксә, ярдәмең кирәксә, акчасын. Шулайдыр анысы, тик чынлап теләгән теләгем бар.
bu dünyada Tengrim sıraşıp yaşarga yazmasın. Ming'a kirek Dağla jile dağlarda İrkeni tüp sularga Jırlanan şaşırlarga Soңғы tapkar Ming'a kirek Dağla jile dağlarda İrkeni tüp sularga Jırlanan şaşırlarga İrkeni tüp sularga Jırlanan şaşırlarga Jırlanan şaşırlarga Rahmet! Ülsiye Bedrettinova. Bizning tovush operatorlarimiz Rustam Apanayev, Ilgiz Zaripov. Türkümüzning yetakchisi. Bütün jırlarimning da deyirli kiyinin de so'zlarining da avtori. Ilfaq Shigapov. Hey Толстый. Hey Толстый. Aylaga endi buning uchun hozir. Bek zo'r rahmat sizga. Kelasi yillarga tog'ini uchrashirga yazsin. Bitti. Rahmat bo'lsin. Bek zo'r rahmat sizga. Исәнмесез. Озак уйлап йөрдем дә язырга булдым. Күптән аралашмасак та, туган авыл бер бит безнең. Хәзер авылда кайтырга урын калмагач, күңелне әллә нинди уйлар телгәли. Безне авылда чын күңелдән каршы алган соңгы кеше әбиләребез булган икән бит. Хәзер инде юк ул әбиләр. Кайттым авылга. Bir yurtqa da kirmedim, düştüm ак boylarına. Үзебез үткән сукмаклардан йөрдем. Ondan яңадан Казанга кайтып киттем. Озак уйладым туган авылым турында. Шуннан, ичмасам безне үстергән чаганлыбызга бер истәлек булсын дип, авылыбыз турында бер җыр яздырга уйладым. Рәхмәт, дусларым теләгемне аңлады. Илсия Бәдретдинова башкара торган Чаганлыдан без туганнар җыры авылымны якын иткән бар кешегә дә бер истәлек булып яңгырасын. Хөрмәт белән Илшат Ханбиков.
Yalgız ağaç şaganlı su boylarına üsken. Bizning yaşılık şul yaktagı sokmaklardan ütken. Meğer şakrım atladık biz şul sokmaktan gitgeş. Şaganlana unutmadık senin sunuşgeş. Meğer şakrım atladık biz şul sokmaktan gitgeş. Şaganlana unutmadık senin sunuşgeş. Jire babay nigiz salgan Ural tau itegi. Yalan ayak üsken şaklar hatırdan gitmedi. Jide babay güçü bilen jide darya içtik. Şaganlıda doğup üsttük şuşasını içtik. Jide babay güçü bilen jide darya içtik. Şaganlıda doğup üsttük şuşasını içtik. Kula, taşlı kula, avılım inişi. Akmın yeşil bulunlarım, nişik siymez kişi. Şagan digen katı ağaç, tamırları diren. Şaganlıdan biz tuğanlar, şuşa izgi jirden. Şagan digen katı ağaç, tamırları diren. Şaganlıdan biz tuğanlar, şuşa izgi jirden. Yalgız ağaç şaganlı su boylarına üsken. Bizning yaşlık şul yaktagı sokmaklardan ütken. Meğer şakrım atladık biz şul sokmaktan gitgeş. Şaganlana unutmadık senin sunuşgeş. Şagan digen katı ağaç, tamırları diren. Şaganlıdan biz tuğanlar, şuşa izgi jirden. Şaganlıdan biz tuğanlar, şuşa izgi jirden. Şaganlıdan biz tuğanlar,